Чәчәк атмый синсез гөлләрем. Хыялымда очам үткәннәргә. Иң бәхетле парлы чагыма. Тәрәз төбем бушап калган кебек, яраннарыңда сине сагынам. Йолдызларга карап моңаямын, бер ялгызым калган чагымда, күз алдымда назлы карашларың, син яшисең бәгырем җанымда. Хыялымда очам үткәннәргә, иң бәхетле парлы чагыма. Тәрәз төбем бушап калган кебек, яраннарыңда сине сагынам. Матур үттек тормыш юлын бергә. Йолдызым син күңелем күгендә. Җаннарыма нурлар сирпеп яндың. Җан җылыңны тоям бүген дә. Хыялымда очам үткәннәргә. Иң бәхетле парлы чагыма. Тәрәз төбем бушап калган кебек, яраннарыңда сине сагынам. Яраннарыңда сине сагынам. Яраннарыңда сине сагынам. Hey! Кара инде син бу басуны, ә? Карасын, субханалла! Эх, башаклар ничек тулышып өлгергәннәр! Субханалла, субханалла! Я, Шәйхәхмәт абый, бу юлы ни диярсең инде? Вакыт дим, улым. Син кара әле башакларга ничек тулышып пешкәннәр бит. Вакыт, улым, вакыт. Ә башкалар нигә иртәрәк чыктыгыз дисәләр, ни диярсең? Син борчылма. Башта шаярырсың, без ишетмәдек диярсең. Аннан әйтерсең, бездә бит аның кояшы да иртәрәк чыга диярсең. Ярар. Бер сүз дә әйтмәсләр, Аллаһы боерган булса. Ярар, әйдә Аллага тапшырдык. Тапшырдык әйдә. Татар халкы җиң сызгана икән. Таш кыяда гөлләр үстерер, чүлләрдән дә хәтфә болын ясар, морадына һәр чак ирешер. Татар халкын һич кем бүлә алмас, бердәмлектә аның язмышы. Бар җиһанны тоташ дала итеп иңләү безнең тарих тавышы. Татарлыкны тасвирлармын димә, ул сыймыйдыр сүзгә, көйләргә. Татар рухы, милләт казанышы ялкын булып яна күзләрдә. Татар халкы ялгыз яшәмәде, ялгыз көрәшмәде кырларда, ут күршеләр, дус туганнар барда, безнең байрак булыр гел алда. Безнең халык якты көннәрен дә, кара төннәрен дә күп күрде. Ә тәкъдирен җырлап каршы алып, рәхмәт әйтеп, ары кичерде. Кызлар! Тотынган көлтәләрегезне бәйләп бетерегез дә, кайтырга кузгалыйк. Ике сменалык норманы тәгаен эшләп бетердек бит, ә? Әле мәйтәм, шул хөрмәттән буш кул кайту килешмәс. Ким дигәндә сменасы бер учтан ике уч ашлык тутырмый ярамас, ә, кызлар? Нәрсә сөйлисең? Анысын алгач та ут йотып кайтабыз бит әле, кызлар. Кайчан рәхәтләнеп, авыз тутырып чын икмәк ашарбыз икән, кызлар? Әйтмә дә инде. Апалар! Улым! Әни! Нәрсә булды, балам? Әти әйтте. Кашапов тикшерү белән килде диде. Бүген бер бөртек тә ала күрмәсеннәр диде. Тиздән үзләре дә киләселәр. Ой, рәхмәт төшкер, балам, әле дә ярый син бар. Әле дә ярый Шәриф абый хәлгә керә белә. Әйе, әйе. Кызлар киләләр. Киләләр. Иптәш Кашапов, менә безнең өлгер уракчылар, берсеннән берсе өлгерләр. Икешәр сменалык норманы үтәп баралар, әйе. Өлгерләрдер шул өлгерләр. Куллары кулга йокмыйдыр. Ыштан төпләренә ашлык тутырган да, әй. Иптәш Кашапов, сезгә ашлык эзләгән булып, кызларны хормалау ошап китте бугай, ә? Кар... Но, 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 кызый, син давай авызыңны чамалап ач, җавап бирәсе булмасын. Кара әле, Шәрип, болай уңышларың яхшы күренә. Алланың биргәненә шөкер. Энем, Әү, бу бит теге син яз көне килеп, нәрсә? Бөтен чәчүлек орлыгын ашап бетереп, басуга биш кенә бөртек орлык чәчтегезме дигән басу бу, энем. Ярар инде, ярар. Җәмәгать һәркемнең бит инде үз эше. Сезгә аннан артык ирек бирсәң монда, эш дигәннән, әйдә әле, Шәрип, синең йорт җирләреңне тагын карап чыгыйм. Урак өсте бит, неучтенный ашлыклар юкмы анда тагын? Әйдә, аннан конторга сорауларым бар. Ә син, малай, смотри минем. Әйдә, әйдә, киттек. Алар да һаман шушы язгы чәчү кыйссасы икән. Эй, Алла! Әни, ник әтигә бәйләнә ул һаман? Бу юлы бөтенләй кайтармыйлармы инде? Борчылма, балам. Әтиеңнең Кашапов абыеңны беренче генә күрүе түгел. Аңлашырлар. Кайтыр Алла теләсә. Күрәсең бит, бездәге кебек уңыш бер кайда да юк бу елны. Шундый хезмәтне дә күрмәсәләр, Дөрес әйтәсең. әтиеңне генә түгел, бөтен игенчеләрне хөрмәт итмәү була ул, балам. Дөрес әйтәсең, Нәгыймә килен, дөрес әйтәсең. Без бит хезмәт белән генә түгел, безнең тормышыбыз, язмышыбыз менә шушында. Без бит менә шушы туфракта, шушы җирдә тәгәрәп үскән кешеләр бит без. Дөнья булгач, төрле чаклар була, балам. Әтиең кебек нык бул. Сабыр бул. Халыкка сыен, җирдән аерылма. Дөрес. Тамырларың нык булса, сине беркем дә йолкып ташлый алмас, иншалла. Язып куйдык ташка. Туган җирдән башка хәзинә юк безгә дөньяда. Эх, үсербез дә, зур кешеләр дә булырбыз. Ләкин ташка язып куярлык итеп яшәр өчен яратырга кирәк. Илеңне, халкыңны, эшеңне чын күңелдән яратырга кирәк. Әй, рәхмәт ул. Кем иде? Кем булдык? Елларның чатында, гомернең атында кемнәргә ни язган күкләрнең катында тәкъдирләр якында без дусмы дошманмы бу якты дөньяда яшәүне яшәүне тойганда кайсы юл кай сукмак юнәлгән кыйблага кайсы юл юлыгыр кыяга әйт әйт зинһар йөрәгең ишеге ачыкмы мәңгегә биклеме бу җирдә һәр адәм йөзендә гөнаһсыз фәрештә битлеге әйт зинһар кем идең кем булдың язмышның чатында кем булдың хак бәя бирелер җиде күк катында. Кем идек, кем булдык, кемнәрне югалттык, җаннарны елаттык. Тәкъдире шулдыр дип күңелне юаттык, яхшыга юрадык. Вакландык, чәчелдек, яраттык, имештер. Мәхәббәт, мәхәббәт диештек. Соң сулыш алганчы тәүбәләр тиештер. Бу безнең, бу безнең өлештер. Әйт, әйт зинһар йөрәгең ишеге ачык мәңгегә биклеме? Бу җирдә һәр адәм йөзендә гөнаһсыз фәрештә битлеге. Әйт зинһар, кем идең? күк катында. Кем идек? Кем булдык? Авыр сугыш еллары артын торгынлык, үзгәртеп кору дәверен яңарыш чоры алыштырды. Кайчандыр бөтен авыл малайлары кебек җиң сызганып эшләп, татлы хыялларга чумып йөргән егетнең кылган гамәлләре ташка гына түгел, алтын хәрефләр белән ил язмышына, Ватан тарихына язылды. Сегодня Герой труда Российской Федерации, полный кавалер ордена за заслуги перед Отечеством, кавалер орденов Ленина, Октябрьской революции, Трудового Красного Знамени, Дружбы народов и многих других государственных, общественных, международных наград Минтимер Шарипович Шаймиев известен всей России и зарубежным странам как зрелый государственник, мудрый руководитель и искусный дипломат. Орден медальләрне, мактаулы исемнәрне без йөгереп кенә атап узсак та, аларның һәрберсенең нигезендә Татарстанның, Россия Федерациясенең язмышын хәл иткән карарлар, дистәләрчә ел фидакарь хезмәт ята. Нинди генә чорда, нинди генә җитәкчеләр белән бергә эшләргә туры килсә дә, мөхтәрәм ил башының кыйбласы бер булды. Ул татар мәнфәгате, җөмһүриятебез ныклыгы. Нинди генә мактаулы исемнәр, бүләкләр бирелсә дә, аларның берсе дә макталу һәм күккә чөеп мактау өчен түгел, ә менә шул тырыш хезмәтен бәяләп, дөрес юнәлеш күрсәтүгә рәхмәт йөзеннән булды. Благодаря его мудрости и воле страна сохранилась. Эта фраза лежит в основе практически всех высказываний высшего руководства страны о Минтимере Шариповиче. Именно таким волевым и мудрым его знают соратники, земляки, ученики, друзья и родные, собравшиеся здесь. Халыкара мәйданда Минтимер Шәрип улы тәвәккәл сәясәтче генә түгел, гадел илче дә, мәдәниятара, милләтара вазгыятьләрне искиткеч хәл итүче аксакал да. Опыт Татарстана в межкультурном диалоге и сохранении памятников истории находит высокую оценку международных организаций. В этот знаменательный день в адрес Минтимера Шариповича поступило приветственное письмо от генерального директора ЮНЕСКО Одри Азуле. Уважаемый господин Шаймиев, позвольте поблагодарить вас за сотрудничество с ЮНЕСКО и продвижение инициатив организации. Мы чрезвычайно признательны вам за вашу твердую приверженность данному направлению. Рада сообщить вам о том, что ваши полномочия в качестве специального посланника ЮНЕСКО по межкультурному диалогу продлены сроком на 2 года, начиная с 1 августа сего года. Выражаем вам благодарность и надеемся на дальнейшее сотрудничество с вами лично и с Республикой Татарстан, которая в эти дни празднует столетие образования Татарской автономной Советской Социалистической Республики. С праздником! С глубоким уважением, Одри Азуле. Минтимер Шәрип улы Шәймиевка Россия Федерациясенең хезмәт герое исеме бирелү уңаеннан оештырылган бу тантана бөтен милләттәшләребез өчен дә зур бәйрәм ул. Чөнки геройның йолдызында җөмһүриятебез казанышлары да, милләтебезнең тырышлыгы да чагыла. Имя Минтимера Шариповича Шаймиева прочно связано с развитием и укреплением российской государственности. И в том, что Россия выстояла на крутом историческом переломе, сберегла суверенитет и единство своего многонационального народа, стала мощной, открытой миру державой, есть и его личная большая заслуга. Неоценимый вклад Минтимера Шариповича в развитие и Татарстана, одного из самых успешных и динамичных регионов нашей страны, а также в сохранении культурного наследия России, возрождении таких духовных, исторических центров, как Свияжск и Болгар. Золотые медали Героя Труда России, они принадлежат вам по праву. Сердечно поздравляю вас с этим высоким званием. Спасибо вам большое. На основании указа президента Российской Федерации лицу, присвоенному звание Героя или Героя Труда Российской Федерации, устанавливается бронзовый бюст на его родине. Очень символично, что бюст Минтимера Шариповича устанавливается в год празднования столетия ТАССР, 90-летия Актанышского района и 310-летия Актаныша. С праздником, дорогие друзья! Бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар! Тантаналы көн белән котлау өчен сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановны, Татарстан Республикасының Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шәрип улы Шәймиевны һәм Россия Федерациясе Президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле урынбасары Игорь Владимирович Паншинны чакырабыз. Хөрмәтле Рөстәм Нургалиевич, рәхим итегез, сүз сезгә. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле дуслар. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня в республике знаменательный день. Мы открываем бюст нашему выдающемуся земляку Минтимер Шариповичу Шаймиеву, первому президенту Республики Татарстан, герою труда Российской Федерации, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством. Примечательно, что открытие бюста проходит год столетия образования Татарской АССР. Это одна из судьбоносных вех в истории татарского и всего многонационального народа республики, ознаменовавшая собой начало становления современного Татарстана. Немало славных страниц в нее вписал наш уважаемый Минтимер Шарипович. Минтимер Шарипович республиканың социаль-икътисади үсешенә искиткеч зур өлеш кертә. Моны Татарстан халкы югары бәяли. Минтимер Шарипович иң кыю һәм масштаблы проектларны һәрвакыт уңышлы тормышка ашыра. Аны максатка максатчан булуы, стратегик фикерле һәм иң мөһим туган республика эчкерсез мәхәббәте аерып тора. Именно первый президент республики обозначены ключевые точки роста экономики и заложен мощный фундамент для дальнейшего развития Татарстана. Самое важное, за все эти времена Татарстан никогда не стоял на месте и всегда двигался вперед. Как правильно говорят в народе, хәрәкәттә бәрәкәт. Хочу отметить, что все проекты и программы, которые инициировал первый президент Татарстана, нацелены на потребности татарстанцев. Достаточно вспомнить такие программы, как ликвидация ветхого жилья, газификация населенных пунктов, социальная ипотека. По многим программам и проектам мы были первыми в Российской Федерации. Сегодня Минтимер Шарипович продолжает свою работу, реализуя проект по созданию сети полилингвальных комплексов, поскольку в обществе существует высокий запрос на качественное образование подрастающего поколения. Ведь самое дорогое, что есть у любого народа, это дети. Именно с ними мы связываем будущее нашей страны и республики. Эта работа созвучна с важнейшим приоритетом органов государственной власти Татарстана по развитию человеческого капитала. Дорогие друзья, должен отметить, что открытие бюста Минтимера Шариповича Шаймиева не просто дань уважения нашему выдающемуся современнику. Данное событие несет значимую идеологическую составляющую. Жизненный путь Минтимера Шариповича – яркий пример и ориентир для подрастающего поколения татарстанцев. Именно на таких примерах мы должны воспитывать молодое поколение настоящих патриотов. Минтимер Шарипович пробудил татарстанцах настоящее чувство гражданской ответственности за судьбы нашего исторического и культурного наследия. Его проекты по возрождению Булгара и Свияжска поддержали не только жители республики, но и меценаты нашей необъятной страны и зарубежья. Мусульманская ума благодарна Минтимеру Шариповичу за создание Болгарской исламской академии. А православный мир с надеждой ждет завершения работ по возрождению собора Казанской иконы Божьей Матери. Активная деятельность Минтимера Шариповича признана авторитетной международной организацией ЮНЕСКО. Не случайно он является специальным посланником ЮНЕСКО по межкультурному диалогу. Хөрмәтле Минтимер Шарипович, сезгә туган республикабыз хакына башкарган эшләрегез өчен барлык татарстанлылар исеменә олы рәхмәтемне белдерәм. Чын күңелдән саулык, сәламәтлек һәм иминлек телим. Изге эшләрегез сезгә бетмәс, төкәнмәс оптимизм һәм тормыш энергиясе булып әйләнеп кайтсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, үземнең исемнән дә яңадан не как президент, а как просто гражданин республики. Минтимер Шарипович, ул безнең укытучыбыз, это наш учитель, это наш наставник. Все мы вот здесь, руководство республики, мы воспитывались на примере Минтимера Шариповича. И мы ему искренне благодарны. Без баш иябез, Минтимер Шарипович, сезнең алда. Сезгә бик зур рәхмәт, озак еллар исәнлек, саулык телим сезгә. Рәхмәт сезгә. Слово предоставляется заместителю полномочного представителя президента Российской Федерации в Приволжском федеральном округе Игорю Владимировичу Паньшину. Глубоко уважаемый Рустам Нургалиевич, глубоко уважаемый Минтимер Шарипович, я с большим трепетом и уважением принимаю участие в этом ответственном торжественном мероприятии на родине первого президента Республики Татарстан, героя труда Российской Федерации, полного кавалера ордена за заслуги перед Отечеством. Жизненный путь Минтимера Шариповича всегда являлся ярким примером для всех политических деятелей нашей страны. Минтимер Шарипович был, есть и остается ярким политическим лидером и по сей день, и на большой политической арене нашей страны его голос всегда слышен. Благодаря Минтимеру Шариповичу на территории Республики Татарстан сохранен межнациональный и межконфессиональный мир, что положительным примером послужило для всех республик, когда в 90-е годы многие желали объявить свою самостийность и двигаться своим путем. Благодаря вескому слову первого президента Республики Татарстан мы сейчас имеем то, что мы имеем, великую Россию. И когда президент Татарстана сказал, что первый президент Татарстана сказал, что Россия и Татарстан едино неделимы, благодаря этому все остальные республики сплотились для продолжения поступательного движения нашей великой страны вперед. Минтимер Шарипович в свои годы, его политическое чутье, когда все делили большие политические портфели, он произнес великую фразу, великий клич, который впоследствии подхватила вся страна: «Без булда арабыз». Мы вместе. Да. И вот с тех пор, я, как уже сказал президент Республики Татарстан, республика динамично развивается на протяжении последних 30 лет, идет вперед и задает тон не только Приволжскому федеральному округу, но и всем субъектам, находящимся в территории нашей великой страны. Особые слова благодарности, конечно, за сохранение культурного наследия. Это, как уже было сказано, и остров Град-Свияжск, и великий древний город Болгар. Я был свидетелем, когда в составе больших людей, довольно большого такого сильного статуса, Минтимер Шарипович нам в течение 3 часов провел экскурсию по всем великим местам в Болгаре. С первого по последний этаж мы поднимались только ногами, практически 4 часа экскурсии. Никакой гид был не нужен, он нам все рассказал доходчиво и предельно ясно. И с тех пор я понимаю, что в таком возрасте, но так двигаться очень активно, даже уже были люди помоложе, но они уже тоже устали. Я хочу сказать слова большой благодарности за ту экскурсию. Я совсем по-другому посмотрел на древнюю историю Татарстана, Болгар. И, конечно же, сейчас уже стало точкой притяжения. Уже сюда стремятся не только жители нашей Российской Федерации, но и в целом весь мир стал сюда подтягиваться на экскурсии. И, как заслуженно, этот объект появился в культурном наследии ЮНЕСКО. Еще один немаловажный фактор, который стоит отметить, его четкое профессиональное чутье, его умение организовать и мобилизовать коллектив на выполнение поставленных задач позволили воспитать большую плеяду руководителей как республиканского, так и федерального значения. И сейчас они занимают серьезные большие посты как в республике, так и в целом в нашей большой стране, на больших должностях, являясь в статусе вице-премьеров. Много можно продолжать и много можно говорить. Наша задача, ну, мы же тоже не совсем молодые, но здесь клятвенно принести клятву, что мы традиции, которые были заложены в тяжелые 90-е годы в нашей стране, когда страна стояла практически на грани развала, продолжать тот верный путь, который был избран первым президентом Республики Татарстан, двигаться динамично вперед, с Республики Татарстан брать только пример, потому как мы видим, здесь все красиво. Здесь, поверьте, все, кто здесь живет, в Республике Татарстан, вы просто очень счастливые люди. Я вам просто завидую по-доброму. Счастья, здоровья, успехов, процветания. И мы, конечно же, всегда помощники, Дмитрий Мишаевич, вам. Спасибо вам большое. Спасибо. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Ә хәзер, мөхтәрәм кунаклар, сүз Татарстан Республикасының беренче президенты, Россия Федерациясының хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шәймиевка бирелә. Хөрмәтле авылдашлар, якташлар, райондашлар, хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, Игорь Владимирович. Трудно, легче работать, чем услышать столько хвалебных высказываний. Суметь надо выдержать. Это действительно по жизни так получилось. И я считаю, что то, что мы сегодня наблюдаем, это наш с вами общий труд всех и вся. И я хочу передать Владимиру Владимировичу Путину, ведь много хорошо работающих, успешных и руководителей, и людей, то, что увидит и сумеет оценить, в данном случае как бы от нашего родного Татарстана получилось, что это выпало на мою долю, и дать такую высокую оценку. Огромное я хочу, Игорь Владимирович, передать наши добрые слова от всех нас. Барыбыздан да зур рәхмәт, тирән ихтирам белән. Аллага шөкер, менә шундый матур көнне, көне дә килгән, елы да килгән, юбилей елы, уңышлы ел, мондый уңышның әле булганы юк иде. Бу хәерлегә булсын, озакка булсын иде. Менә әйтеп кенә бетерә торган түгел. Бөтен республикабызның күп милләтле халкына чын күңелемнән барыгызга да, район җитәкчеләренә дә, хөкүмәт органында эшләүче үзебезнең кызларыбыз, улларыбызга да чын күңелемнән менә инде әтинең, әнинең туган йортына карап торып, шушында әйтәсем килә, барыбер барлык безнең нәселебездән бик зур сезгә рәхмәтләр, исәнлек, саулык, иминлек, матур иттереп эшләргә, яшәргә язсын. Менә күз алдына китерү дә авыр бит. Менә шушы Әнәк авылы бит инде ул кечкенә генә бер авыл. Бик әйтмичә бүген булдыра алмыйм. 6 йортлы йорт, 4 класс, бер укытучы Хәдичә апа. Шушында мәктәп бар иде. Без шунда белем алдык. Әйтәсем килә, шушы яшь кенә кыз Хәдичә апа безгә бер үзе 4 классны бер юлы алып барып, бөтенесенә өлгереп, дөресен генә әйткәндә, менә инде монда райцентр иде. Дигә 59 елга кадәр Калинин районы. Аннан шушында урта мәктәпкә менә укырга кердек. Безнең инде дөресен генә әйткәндә, укытучыларыбыз, мөгаллимнәребез булганның да булганнар иде, дөресен әйткән. Менә шушында бит әле республиканың инде әйтергә кирәк читендә, Башкортстан белән күршедә яшибез. Һәр вакыт менә халкыбыз шушындый тырыш, булган. Менә бүгенге карасагыз, бөтен артистлар да бит инде Глава администрации Фаттахов монда, Ингел Навапович. Шаккатырлык бит инде. Шаккатырлык. Үзебездә монда районыбызда ничәмә-ничә театр. Инде бүген Ингел Навапович Рөстәм Нургалиевичка ниндидер шундый ниләр, нинди театр булырга мөмкин әле, тагын да нинди планнарыбыз бар дип сөйләп, мөрәҗәгать итеп, киләчәгебез, Алла бирсә, якты, уңышлы булыр. Без инде шушындый менә дәрәҗәгә җиткәнбез икән, дәрәҗәгә җиткәнбез икән. Бу инде бөтен җирдә көн саен була торган хәл түгел бит инде. Бу безнең сезнең белән гомуми горурлыгыбыз. Минем әйтәсем килә, күңелемә инде бик хуш килә торган. Без менә Нурбаянның моны бу эшне инде Рөстәм Нургалиевич менә шушылай иттереп мәңгеләштерик дигәчтен геройны Нурбаянның һәйкәлен менә шушында безнең күршедә итеп бит инде ул, безнең шагыйребез. Кызганычка каршы, 23 апрельдә 45 елны вафат була подполковник Нурбаян. Аның патриотик шигырьләре ул гаҗәп, дөресен генә әйткәндә, шул вакытта ук нәфрәт сүзләре дошман исеменә җиткереп, менә шулай хезмәт итеп халкыбызга вафат булган Бөек Ватан сугышы батыры дип әйтәсем килә. Миңа шул чаклы куанычлы, чын күңелемнән әйтәм, аның белән бер рәттә инде шулай сөйләштек, проектны ясаганда да, аларның менә яшәгән урыннары да шунда, менә шушылай янәшә килеп чыгуы. Менә килеп тора бит ул, дөресен әйткәндә, тарих үзеннән үзе менә чынлап әйтәм, барлыкка килә, безнең тарихыбыз языла дип әйтер идем. Тагын да, тагын да байрак тарихыбыз. Шуңа күрә инде әйтергә мөмкин сүзләрне әйттеләр. Минем әйтәсем килә, әгәр дә намус белән тырышып эшләсәң, Аллаһы Тәгалә язмышны шушылай инде күрә икән, күргән икән. Барыгыз өчен дә бик зур рәхмәт. Менә чын күңелемнән әйтәм. Инде матур иттереп монда саклап, матур иттереп зур эшләр оештырырга кирәк безгә монда. Мәктәпләр белән, башка оешмалар белән бу чаклы гаҗәп эшләнгән эшләрне бик зур рәхмәт моны башкарып чыккан шәхесләргә, җитәкчеләргә. Аннан әйтәсем килә Илшат Шәеховичка рәхмәт сүзләре. Ул безнең төпчек малай, төпчек бала. Әткәй мәрхүм аны инде төпчек бала булганлыктан, ул җылый-җылый маңкалар ага-ага теге югары очтан төшә иде монда, безнең йортка. Әткәй аны колхоз председателе бит инде, аның эше көн-төн бит инде. Шуңа да карамастан, тарантасыннан төшеп, аның каршына барып, аны кочаклап күтәреп ала иде. Менә тормыш шулай бит инде. Теге кеше бала, төпчек бала бигрәк тә кадерле була кешегә. Менә нинди генә шундый якты истәлекләр бар. Бу дөресен генә әйткәндә, менә авылларны шушы чамага китереп итү өчен бер үрнәк бу. Монда кем генә яшәмәсен, кайсы йортта, менә урамны әгәр дә карасан, һәр берсенә алар бер-берсенә ошапмаган, но шул ук вакытта шул чаклы матур иттереп эшләнгәннәр. Койма нинди төстә, ничек куелырга тиеш, бергәләп киңәшләшеп эшлиләр. Авыл җирендә әйт, менә шуннан үзебезнең кадеребезне беләбез бит. Батып, чумып йөрсәң дә бер хәл. Гомерең буе шулай үтеп тә китә. Барыбер Аллаһ Тәгаләгә без рәхмәтле. Безнең динебез шулай, үзебез шулай. Ну, инде менә чын барлыкта шушы эшләрне башкара алабыз. Бөтен дә менә бит инде район башлыклары безнең монда, бөтен республика җитәкчеләре дә монда, менә инде үзебезнең авылдашларыбыз, күршеләр бөтенесе монда. Шуңа күрә менә әйтер сүзем күп. Кыска гына итеп әйтергә дә бик авыр. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Исәнлек, саулык, иминлек. Рәхмәт, Минтимер Шәрипович, якты, матур истәлекләрегез өчен. Кадерле кунаклар, мөхтәрәм дуслар! Бүгенге тантанабызның иң югары ноктасына килеп җиттек. Чәчәкләр. Инде хәзер Татарстан Республикасының Бюстның авторы шушы егет. Бюст авторын алкышлар. Татарстан Республикасының Дәүләт Киңәшчесе, Ватан алдындагы казанышлар өчен орденының тулы кавалеры, Россия Федерациясенең хезмәт герое Минтимер Шәрип улы Шаймиевка бюст ачык дип игълан ителә. Дорогие друзья, уважаемые гости, бюст государственному советнику Республики Татарстан, полному кавалеру ордена за заслуги перед Отечеством, герою труда Российской Федерации Минтимеру Шариповичу Шаймиеву объявляется открытым! Бәйрәм белән сезне, хөрмәтле кунаклар! Безнең чарабызның тантаналы өлеше ахырына якынлашты. Ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, берничә минуттан безнең әле монда концерт дәвам итәчәк, шуңа күрә таралмавыгызны үтенәбез. Яшьлегем чоры. Урман шавы озатып бара безне киткән чакларда. Кайда гына яшәсәк тә, күңел туган якларда. Авылым минем, Әнәгем, әй, газиз туган җирем. Әткәй-әнкәем нигезе, балачак эзләре калган әтием басмалары. Авылым минем, Әнәгем, әй, газиз туган җирем. Әткәй-әнкәем нигезе, балачак эзләре калган әтием басмалары. Әткәй-әнкәем нигезе, балачак эзләре калган әтием басмалары. Әтием басмалары. Актаныш кызы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, турыдан-туры эфирда трансляция инде азагына якынлашты. Хезмәтенә күрә хөрмәте дигән шушы чараны яктырткан махсус фильмны сез 29 август көнне безнең каналда, Татарстан Яңа гасыр һәм ТНВ Планета каналларында карый алачаксыз. Бу инде эксклюзив рәвештә эшләнгән материаллар булачак. Шуңа күрә безнең каналны карагыз. Ә бүгенгә инде сезнең белән шушы игелекле Актаныш җирлегеннән, Әнәк төбәгеннән саулармысыз, сау булыгыз дип эндәшәбез. Исәнлектә күрешкәнгә кадәр. Мин татар малае буларак, Татарстанны 100 еллыгы белән котлыйм. Шундый көчле булырга, бирешмәскә телим. Мин татар булуы белән горурланам. Чөнки татар халкы көчле халык. Все вы знаете эти кошмарные оранжево-бурые пятна на металлических предметах. Ржавчина. Механическими способами избавиться от ржавчины невозможно. Она очень скоро появится вновь и снова будет съедать ваши вещи, ваши нервы и ваши деньги. Хватит! Лиамакс знает, как вам помочь. Чудо-эмульсия Антикор 5 в одном сэкономит ваши силы, время и сохранит ваш кошелек. Разработано в России и запатентовано. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Она не просто удалит ржавчину, но и предотвратит появление новой. Загрунтует поверхность, отреставрирует и продлит жизнь вашим вещам. Посмотрите, как все просто. Нанесите средство на ржавую поверхность, подождите 15 минут и все. Фантастическая разница! Больше не придется постоянно бороться с ржавчиной. Антикор избавит от ржавчины навсегда. Нанесите чудо-эмульсию всего один раз, и вы забудете о коррозии. Ингредиенты уникального состава эмульсии подобраны таким образом, чтобы растворять ржавчину, а при высыхании образовывать специальную защитную пленку, которая изолирует металл от внешней среды, не пропуская ни воздух, ни влагу, ни соль, ни другие вещества. Используя чудо-эмульсию Антикор 5 в одном, вы продлеваете жизнь металлическим предметам. Автомобиль у меня старенький, но любимый. И все в нем хорошо, только ржавеет. Приходилось все время подчищать, закрашивать. Тяжело, да и хватало ненадолго. Хорошо сосед посоветовал Антикор 5 в одном. Это поразительно. Не нужно ничего шкурить, грунтовать. Все легко. Один раз обработал, покрасил, и больше никакой ржавчины. Эксклюзивно. Только в Лиамакс. Чудо-эмульсия «Антикор 5 в одном». Единственное средство, которое избавит от ржавчины навсегда. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Обработайте антикором водопроводную трубу, и вы никогда не зальете соседей. А ржавая батарея за несколько минут превратится в новую деталь интерьера. Ваш автомобиль забудет о ржавчине и будет служить вам долгие годы. А вы хотите навсегда забыть о ржавчине? Звоните и заказывайте. Чудо-эмульсия «Антикор 5 в одном» стоит всего 990 рублей. Звоните и заказывайте чудо-эмульсию «Антикор» и получите второе средство в подарок. Но если вы позвоните нам прямо сейчас, то мы утроим предложение. 3 средства по цене одного. Всего 990 рублей. Спешите, предложение ограничено. Звоните прямо сейчас. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка. Кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка. Кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Саумысыз эфирда ТНВ Планета яңалыклар вакыты. Бездә җитештерелгән очкычлар дөньяның 92 илендә күкне иңли. Казан вертолет заводына 80 ел. Хәзер биредә һава транспортын тагын да камилләштерәләр, конструкторлар яңа планнар белән янып йөри. Бу ел ахырына Ансатның яңа төре Аурус кулланылышка тапшырылыр дип ышандыра алар. Казан вертолеты заводында һавада тагын нинди хыялларны тормышка ашырырга җыенуларын хәбәрчебезгә сөйләделәр. Ат хуҗалыгы өчен тәгәрмәч арбалар җитештерүдән башланган юл аларны күккә күтәрә. 1935 елда самолетлар өчен чаңгы эшлиләр, ә 41-дә монда Ленинград заводы эвакуацияләнә. Ул чакта 11 мең җиңел төнге бомбардировщик эшләп чыгаралар. Юбилейны завод яңа цехлар белән каршылый. Бу сыйфатта да, эш тизлегендә дә чагылыш таба. Алда менә бу детальне 3 станок кирәк иде эшләргә. Сверлить итәргә монда, фрезеровать. И токарный. Ахар бөтенесе дә бер станокта эшли. Полностью модернизация ясады. Яңадан кешеләрне укытып, бүгенге көндә инде тырышып эшлиләр. Минем үземнең цех тәүлек буе эшли, 24 сәгать. Эш барышы автоматлаштырылган, хәтта складта детальләр сайлаганда да. Бу ТСДшка белән операторлар сайлап алганда эзләмиләр кая нинди деталь ятканын. ТСДшкада күренә, ничәнче ячейкадан нинди деталь, күпме количествода алырга кирәген. Завод станоклар, детальләр белән генә яшәми. 80 ел дәвамында биредә династияләр белән эшләүчеләр дә шактый. Вертолетный заводта кайнана белән кайната эшли. Һаваны яратканга димме соң инде. Казанда эшләнгән вертолетлар гомумән алганда дөнья буйлап 50 миллионнан артык сәгать очкан. Завод үз тарихында 12 меңгә якын очкычны йөзләп илгә җибәрә. Бүген биредә җиңел ансатлар легендар Ми-8 һәм өр-яңа Ми-38 җитештерелә. Һәм менә заводның тагын бер яңалыгы Ансат Аурус. Бу VIP пассажирлар өчен ясалган вертолет. Ел ахырына беренче очкычны кулланышка тапшырырга ниятлиләр. Медицина өчен дигән вертолетны камилләштерәләр. Авыруны хәзер салонга бер генә хезмәткәр дә күчерә ала. Бүген алар ясаган 80 Ансат вертолеты ил төбәкләрендә оча. Биредә вертолетларны җыялар да, алар белән идарә итәргә дә өйрәтәләр. Менә бу Ансат тренажеры әле яңа гына алынган. Биредә барсы да нәкъ чын очу вакытындагы кебек. Летчик хаталарын именно бу тренажерда ясый. Ә уже настоящий вертолетка, чын вертолетка утырганда ул хаталар уже үткән була аны. Һава транспортының мөмкинлеген арттыралар. Йөкне салонга түгел, тышкы якка урнаштыру, зур сулыклар өстеннән оча алу. Машина не останавливается. Машина бер урында гына тормый, даими камилләшә бара. Өстәмә ягулык багы куелачак. Ансатның очу вакытын 500 километрдан 640-ка җиткерергә исәп. Өстенлекле юнәлеш яңа Ми-38-не чыгару. Аны җитештерү буенча 2022 елга кадәр исәпләнгән килешү бар. Киләсе 10 елда якынча 200 шундый очкыч кирәк булачак. Гөлназ Сәйфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Эшен әле башлап кына килүче фермер 3 миллион сумлык авыл хуҗалыгы грантын откан. Ирек Хәсәнов республиканың Буа районы Иске Суыксу авылында яши. Дәүләт акчасына ул атлар утлары төзү белән мәшгуль. Хайваннарны инде ноябрь башында сатып алырга җыена. Конкурс шартлары буенча фермер 5 ел эчендә эш урыннары булдырып, маллар санын 80-гә җиткерергә тиеш. Әлегә ат абзары урынында рәт-рәт тезелеп киткән тимер баганалар гына. Берничә айдан Ирек Хәсанов төзелешне төгәлләргә дә исәпли. 80 башка шушы бирмәгән, монда инде ул тегендә 100 метр, тагын 100 метр, 400 метр аның каркасы тагын нигә була? Алла бирсә. Кар кардысы була да. Да. Монда шул моны булар инде. 3 метрга 3 метр булар ни. Денник, теге бер тай тайларга вакыт җиткәндә кертәсез, кәй кертәсең. Шунда тайлы була. Әлегә хуҗалыгында 6 гына ат бар. Өй шартларында казылык ясыйлар. Ихтыяҗ арткан, маллар санын тагын да күбәйтергә туры килә. Ферма төзү эшләре төгәлләнгәннән соң казылык цехы ачарга уйлый. Семья белән апалар, туганнар белән җыйналышып турыйбыз. Аның үзенең тәртипләре бар инде, турыйбыз да шул. Оболочкага тиебез. Ансы казылык. Ансы казылык. Ә колбаса ничек? Колбасасы да шул ук тәртиптә инде. Малларга азыкны Ирек үзе үстерә. Моның өчен җирләр арендалаган. Атлар белән бәйле тагын бер хыялы бар. Техникам бар, тракторым бар. Пресс алдым быел. Сеялкабыз бар. Бар, пока бар, әлбәттә, начинающий генә булыр, Алла бирсә, дальше бу шансалары да балар да. Бездә агроспорт дигән әйбер юк, менә агроспортка кызыгам мин. Менә, например, әйбәт килде, бер пар, например, икәү ике атландырар, менә әйләнеп килә. Кызык бит, барыбер үзенә бер төрле. Буадан Нәфисә Җиһангирова, Алсу Сәмигуллина, Айрат Насрулов. Яңа Гасыр каналы. Милләттәшләре күпләп яшәгән район буенча милли мәдәни экскурсия. Башкортстанның Туймазы районында оештырылган фәнни-гамәли конференция программасы быел шундый форматта иде. Күргән ишеткәннәре буенча фикерләрен галимнәр һәм тел белгечләре түгәрәк өстәл янында уртаклашты. Татар халкының тарихын барлаганда нинди милли мәсьәләләр күтәрелде? Үз хәбәрчебез таныштыра. Башкортстан татарларының иң үзенчәлекле урыннарының берсе ачык һава астында урнашкан Бабай утары музей комплексы. Биредәге экспонатлар делегатлар күңеленә аеруча хуш килде. Күз яшьләре тыгыла. Менә бу чүмәләләрне әбиләрем куя иде. Безнең якта менә бу өйләр юк иде. Монысы юк иде. Бу безгә яңалык. Менә болай итеп сыланган өйләрне мин күрдем. Делегация вәкилләре татар драма театрында спектакльдән өзек караганнан соң шәһәрнең истәлекле урыннары белән танышты. Туймазының Төмәнәк татар тарихи мәдәни үзәге ачылуга 3 ел. Биредә балалар өчен түгәрәкләр, музей һәм татар телендә яңгыраган Тәртип FM радиосы эшләп килә. Былтыр Габдулла Тукайга бюст ачылды. Моннан соң да 5-се генә түгел, 15-е, 14-нче ниләрдә булсын конференцияләр төрле төбәкләрдә инде бер җирдә генә түгел, сезнең якларында күрергә язсын. Фәнни-гамәли конференциянең икенче утырышында галимнәр, төбәкне өйрәнүчеләр, тарихчылар, мөгаллим белгечләр чыгыш ясап, фикер алышты. Киров өлкәсеннән килгән Зыятдин Нәҗметдинов озак еллар дәвамында архив материаллар барлый. Белгеч сөйләвенчә, бу шактый четерекле эш. Шактый күп вакытны ала торган бик авыр һәм бик зур түземлек сорый торган хезмәт, чөнки бердән алар иске татар язуында язылган, аларны имамнарыбыз язганнар. Минем әйтәсем килә инде, бу язмалар хәзерге вакыттагы врачлар язуына охшаган шикелле, ягъни иске татар язуында имамнарыбыз бик йөгерек язу белән язганнар, аларны укыр өчен бик зур сиземлек тәген, бик зур көч тәген һәм тәҗрибә дәген кирәк инде. 2002 нче елгы җанисәп мәгълүматлары буенча, Башкортстанда яшәүче керәшен татарларының саны 4 меңгә җитә. Аларның күпчелеге Бакалыда яши. Без туганнар, менә туганнар, туганайлар газетасы да без туганайлар. Потому что керәшеннәр алар выходцы, алар бер-берсенә нык туган. Чыгышлар арасында башка төбәктә яшәүче татарларны килмешәк хисеннән арындыру, Тарихи тамырларны тагын да тирәнрәк өйрәнү кебек мәсьәләләр күтәрелде. Без үзебезнең балаларга, оныкларга биреп калдырырга тиешле, һичшиксез. Без аны бирмәсәк, безнең оныклар аны таба да алмый ягыдан и күрә дә алмый. Шуның өчен бу конференция бик отышлы дип уйлыйм. Ике көнлек чараның резолюциясе атна дәвамында кабул ителәчәк. Туймазы районыннан Миләүшә Латыйпова, Рузил Имамов, Яңа гасыр каналы. Волонтерлар ярдәме белән тарих пәрдәсен ачтылар. Израильдәге казу эшләре вакытында яшьләр борынгы алтын тәңкәләргә юлыккан. Табылдык 100 гасыр элек сәүдә әйләнешен күзалларга мөмкинлек бирә. Бу акчалар, сирәк экспонатларның берсе. Биш ел элек һәвәскәр дайверлар борынгы Кесария каласы яр буенда 2000 алтын тәңкә тапкан булган. Быелгы уңышның мөһимлеген галимнәр ничек аңлата, безнең материалда. Акчалар балчык савытта 1100 ел элек күмеп куелган була, аны яшьләр ачыклый. Мәйдан буенча казып бара идек, туфрак катламы астында нилер каты нәрсәгә юлыктык. Чистарткач, аның тәңкәләр икәнлеген аңладым. Башта өч данә, аннан тагын да күбрәк күрдем, ди Юз. Савытта 450 алтын ачыклана. Гарәп хәлифәте чорында унберенче гасырда басылган дип фаразлыйлар. Табышка борынгы остаханәләр җирендә тап булдылар. Аны селкенмәслек итеп беркетеп куйган булганнар. Хуҗасы аны алып китергә теләгән дә, планы барып чыкмаган, дип фаразлый галимнәр. Хәер, археологлар өчен башкасы мөһим. Алар аша без халыкара сәүдә торышы турында күзаллый алабыз. Ул үсештә булган, Европа сәүдә тармагында исә алтын белән инде азрак эш итә башлаганнар, ди археолог. Савытта төрле кыйммәттәге тәңкәләр бар. Ул чор өчен аз сумма түгел, дип саный белгечләр. Фустаттан зур һәм бай йорт сатып алып булган. Анысы, Мисыр башкаласы. Радик Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирус белән авыручыларның һәр икенчесе 40 тан алып 64 яшькәчә кадәргеләр. Алар чирне йоктыруларның 48 процентын тәшкил итә. Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина белдерде. Аның сүзләренә караганда, иң аз авыручы категория, балалар. 17 яшькәчә булган малай-кызлар барлык авыручыларның 5 процентыннан артмаган. Өлкәннәрнең җанын да, тәнен дә дәвалап, рухи ярдәм күрсәтә ул. Удмуртиянең Кияс районы Байсар авылында яшәүче Венера Хәйбуллина 12 ел социаль хезмәткәр булып эшли. Үз йорты белән гомер итүче картлар аны көтеп ала. Дөрес, күрше республикада ялгызлар өчен махсус йортлар да бар. Әмма балалары, туганнары булмаган өлкәннәр, физик мөмкинлеге чиклеләр Венера Хәйбуллина кебек булышчы барында аларга китәргә ашыкмый. Тулырак үз хәбәрчебез. Сәмсәмә апау! Хәлләрең ничек? Мәрхәмәтле, сабыр, ачык күңелле. Өлкәннәр Венера ханым турында шулай диләр. Ул һәр өйдә көтеп алынган кунак кебек. Йорт эшләрен генә башкарып калмый, ялгызлар өчен сердәшче дә, киңәшче дә ул. Көтәмен, көтәмен, конечно, әле шалтыратып беләм әле, кайчан киләсез диеп. Сөйләшеп утырабыз, киңәшләшәбез. Венера Хәйбуллина социаль хезмәткәр булып 12 ел эшли. Өч авылга йөреп хезмәт куя. Аның исемлегендә ярдәмгә мохтаҗ өлкәннәр саны, тугыз. Һәрберсенә дә игътибар кирәк, ди ул. Керү белән нинди хәлләрен беләбез, кемгә давлениеләрен карыймын, чәйләр куеп эчерәмен, идәннәрен жуамын, аларга игътибар күрсәтеп, аларга менә магазинга барып кайтасың, Шунысы да бик ни бит инде. Продуктылар алып кайтасың, ашам-эчемнәр, дарулар бик кирәк. Даруларга йөрибез. Ярар, кызым, бик зур рәхмәт килүеңә. Иртәгәгә кадәр. Ярар, көтеп калам сине. Ярар, сау бул. Иң мөһиме, эшеңне ярату, ди ул. Киләчәктә дә әлеге һөнәрен ташларга теләми. Минем ярдәмгә мохтаҗлар бар икән, димәк, хезмәтемне дәвам итәчәкмен, ди ул. Удмуртиядән Нәзир Ногманов, Эльвира Вахитова, Яңа Гасыр каналы. Россия вузларында бюджет урыннарына дәгъва кылучыларның икенче төркемен кабул итә башладылар. Укырга керүчеләр арасында Татарстан егет-кызлары да күп. Өстенлекне исә 100 балл җыючыларга бирәләр. Республикада андыйларның саны 239 кеше, унҗидесендә хәтта 200 балл. Тырышлыклары өчен аларга 25 мең сум акча һәм ноутбук бирелә. Буа районыннан мәктәпне тәмамлаучыларның кайларга укырга керәчәге, киләсе материалда. Буа районы укучылары ел саен бердәм дәүләт имтиханында яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Рената Хәйбуллина рус теленнән 100 балл туплаган. Әлеге уңышны ул үзенең тырышлыгы һәм укытучысы биргән төпле белем нәтиҗәсе дип саный. Во-первых, я поставила себе цель. Мин үземә имтиханны 100 баллга бирергә дигән максат куйдым. Уку елы дәвамында барлык көчемне, тырышлыгымны, белемемне арттыруга бирдем. К такому высокому результату. Әлеге югары нәтиҗәгә ирешер өчен без Рената белән җиде ел шөгыльләндек. Ул беркайчан да мин моны беләм инде димәде. Бу аның көндәлек тырышлыгы нәтиҗәсе. Мулланур Вахитов исемендәге гимназия укучысы Айзилә Әхмәдулова математика һәм рус теленнән 80 шәр балл җыйган. Аның да киләчәккә планнары зурдан. Киләчәктә КФУга керергә җыенам. Педагогический образование белән. И аннары киләчәктә инде яңадан Буага кайтырга җыенам, монда эшләргә. Тантанада Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдинов та катнаша. Чыгарылыш укучылар аңа үзләрен кызыксындырган сорауларны бирде. Яшь специалистлар буларак кайткан чиракта ниндирәк аларга карата чаралар була дип, мәктәпләрне ремонтлау, юлларны карау, башка мәсьәләләр, алар чынлап та кызыксынып аларны тыңладылар. Буа телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа Гасыр каналы. Ком планеталарының үзләрендә биологик кирпечне җирдән алып менәргә мөмкин. Һиндстан галимнәре шундый үзенчәлекле төзелеш материалын булдырган. Марска күтәреләсеңме, Айгамы, астронавтлар үзләренә торак төзи алыр иде дип саный уйлап табучылар. Билгеле, бу якын киләчәккә корылган проект. Әмма аның инде нәтиҗәсе бар. Җир шарыннан тышта төзелеш алып барырга була, ди һинд галимнәре. Җирле галәм агентлыгы һәм гыйльми институт хезмәткәрләре аны 10 көндә ясап бирәләр. Ай, Марс булсынмы, биналар өчен экологик кирпеч биочималдан эшләп чыгарыла. We add a bacteria. Махсус катнашмага бактерияләр кушабыз. Алар өчен туклыклы тирәлекне гуар кабиден кертеп булдырабыз. Аннан соң алар биореакторга озатыла. 10 көннән кирпеч тә әзер, ди галим. Everything goes into Галәмгә күтәрелгәннәр өчен шул рәвешле булышмакчы алар. Other space agencies have expressed a Төрле desire космик агентлыклар дәвамлы сәфәр турында хыяллана. Ә бит алар өчен торак мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Бу төзелеш чималы шул юнәлештә файда китерер иде, ди белгеч. Һиндстанның инде казанышлары да бар. Планетара иң арзанлы миссия оештыра алулар белән танылдылар. 2014 елда ил Марска ясалма иярченен озаткан иде. Мангальян проекты нибары 74 миллион долларга төшә. Радик Гыймаев, Яңа Гасыр каналы. Сез яңалыклар белән таныштыгыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз. Сколько платьев нужно, чтобы выглядеть сногсшибательно каждый день? И в будни, и в праздники, и в гости, и на выход в свет. 5, 10? У вас полно платьев, но ни одно не дает уверенности в своей фигуре? Найти универсальное платье – большая удача. Представляем вам восхитительное платье «Жизель». Универсальный фасон, идеальный цвет, ткань, которая легко струится по фигуре и держит форму. Платье «Жизель» хочется надевать снова и снова. На вечеринку, на работу, на свидание, куда угодно. Как говорится, и в пир, и в мир. Стиль, комфорт и невероятная универсальность. Платье подходит для любого типа женской фигуры. В нем каждая женщина будет выглядеть безупречно, элегантно и молодо. Его благородный темно-синий цвет, в отличие от классического черного, скроет все недостатки фигуры и при этом визуально не добавит возраста. А белый цветочный принт освежит кожу и подчеркнет овал лица. При желании можно дополнить платье поясом. А ваш образ будет уже другим, но по-прежнему неотразимым. Вы будете чувствовать себя свободно, уверенно везде, в любой ситуации. Свободный крой и фантастический материал. Гладкий и эластичный, он совершенно не мнется и буквально струится по телу. Благодаря такому сочетанию платье «Жизель» идеально сядет на любую фигуру. Оптимальная длина юбки чуть ниже колена. Универсально для любой ситуации. Стильные и удобные карманы добавят в ваш образ нотку дерзости. Рукава 3/4 не будут сковывать движение и при этом прикроют проблемные зоны рук. Продуманный крой, дышащая ткань, полностью Полная свобода движений, невероятный комфорт, стиль и неприхотливость в уходе. Платье «Жизель» – ваша красота и уверенность всегда и везде. Вы с радостью будете надевать его куда и когда захотите. Существует несколько типов женских фигур. Не сомневайтесь, платье «Жизель» подойдет каждой женщине. Посмотрите, оно одинаково роскошно смотрится и на даме пышных форм, и на женщине элегантного размера. Асимметричный крой юбки вытягивает силуэт и делает его легким. Простой лаконичный крой, незабываемый принт платья «Жизель» – залог вашего эффектного выхода. В любом месте, в любое время всегда вы будете нежный и элегантный, женственный и желанный в неповторимом платье «Жизель». Платье «Жизель» хочется надевать снова и снова. На вечеринку, на работу, на свидание, куда угодно, как говорится, и в пир, и в мир. Станьте счастливой обладательницей этого платья прямо сейчас. Ведь Леомакс делает вам фантастическую скидку. Звоните нам, и универсальное платье «Жизель» станет вашим всего за 1990 рублей. Также вы можете приобрести у нас брючный костюм «Жизель» или тунику «Жизель». Как и платье, они превосходно смотрятся на любой фигуре. В одежде «Жизель» вас всегда будут сопровождать восхищенные взгляды. Количество товара ограничено. У Аллаха есть прекрасные имена, и, обращаясь к Нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к Нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка. Кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Все вы знаете эти кошмарные оранжево-бурые пятна на металлических предметах. Ржавчина. Механическими способами избавиться от ржавчины невозможно. Она очень скоро появится вновь и снова будет съедать ваши вещи, ваши нервы и ваши деньги. Хватит! Леомакс знает, как вам помочь. Чудо-эмульсия Антикор 5 в одном сэкономит ваши силы, время и сохранит ваш кошелек. Разработано в России и запатентовано. Представьте, всего лишь однократное применение этого средства навсегда очистит от ржавчины любую металлическую поверхность. Она не просто удалит ржавчину, но и предотвратит появление новой. Загрунтует поверхность, отреставрирует и продлит жизнь вашим вещам. Посмотрите, как все просто. Нанесите средство на ржавую поверхность, подождите 15 минут и все. Фантастическая разница! Больше не придется постоянно бороться с ржавчиной. Антикор избавит от ржавчины навсегда. Ингредиенты уникального состава эмульсии подобраны таким образом, чтобы растворять ржавчину, а при высыхании образовывать специальную защитную пленку, которая изолирует металл от внешней среды, не пропуская ни воздух, ни влагу, ни соль, ни другие вещества. Обработайте антикором водопроводную трубу, и вы никогда не зальете соседей. А ржавая батарея за несколько минут превратится в новую деталь интерьера. Ваш автомобиль навсегда забудет о ржавчине и будет служить вам долгие годы. Чудо-эмульсия Антикор 5 в одном стоит всего 990 рублей. Звоните и заказывайте чудо-эмульсию Антикор и получите второе средство в подарок. Но если вы позвоните нам прямо сейчас, то мы утроим предложение. 3 средства по цене одного. Всего 990 рублей. Звоните прямо сейчас. Хәерле көн. 2019 елның язы Татарстан халкына бик зур сенсация алып килде. Моның турында бик күп гәҗитләр язды, күп кенә яңалыклар сюжетлары дөнья күрде. Һәм, ниһаять, инде Сабан туйлар чорында бу хәбәргә без дә тотынырга булдык. Әлегә кадәр нишләдегез дип сорасагыз, без материал тупладык. Сүз, әлбәттә, Казан янындагы, менә хәзер болайга борылсак без, Локомотив пляжы дигән урынны барыгыз да беләсездер инде. Ул менә шундый ярым утрау булып, Югары Ослан ягына таба кереп китә, Иделгә таба, елга порты янында гына урнашкан шушындый пляж. Монда инде гел кешеләр ял итәргә килеп тора, гел йөреп торалар. Һәм менә шушы пляжның дәвамы буларак элеккеге таш түшәлгән юл ачылды. Моны инде барыгыз да беләсез, Идел суының кискен кимүе аркасында булды бу хәл. Экология күзлегеннән караганда уңай күренеш түгел, ләкин тарихчылар өчен бу яңа зур эзләнүләргә башлангыч бирә торган вакыйга булды. Без инде әлеге юлга гына бәйләнмәбез бүген. Аның тарихы гына кызыксындырмый. Аны инде ул кадәр борынгы дип тә әйтеп булмый. Кыяфәте инде безнең күзгә ят булып, бик борынгы булып тоелса да. Идел суы Казан тирәсенә якынрак килеп, 11 метрга күтәрелеп, монда бит әле болыннарда булган шул юлдан кала тагын бик күп тарихи урыннарны су астында калдырган. Һәм бүгенге тапшыруда без Казан янындагы менә шул бүгенге көндә инде без күрә алмаган бистәләрне, пристаньнарны, портларны, сәүдә рәтләрен, һөнәрчеләр бистәләрен барлап чыгарбыз. 1958 елның көзендә Казан шәһәре үзеннән 7 километр ераклыкта урнашкан иске портлары белән мәңгелеккә саубуллаша. Куйбышев сусаклагычы шәһәр тирәсендәге зур болыннарны, алар белән бергә тулы бистәне, пристаньнарны су астында калдыра. Шулай да Казансуның ерактагы тамагы һәм якындагы тамагы, русча дальнее и ближнее устье сүзләре һаман да яшәп килә әле. Соответственно, если сейчас уровень воды зарегулирован Куйбышевским водохранилищем, то есть это сложная система, как сообщающиеся сосуды, где-то убыло, где-то прибыло, то в те времена все зависело от воли природы. Если у нас зима была снежная, то совершенно спокойно в весеннюю пору вода могла подняться на 11 и даже больше метров, а также спокойно в летнюю пору уйти. И вот я уже вот много раз говорил, что нашей Казани не повезло с транспортом, с любым, между прочим, как железнодорожным, так и с водным. Да? И получилось так, что ну, порт-то должен функционировать, а в весеннюю пору, когда вода гигантская, то значит, пристани приходилось двигать поближе к высокому месту, то бишь к Адмиралтейской слободе. И значит, весной, вот мы сейчас, по сути дела, находимся на дне поймы Казанки. В весеннюю пору все это было под водой. Да еще мало того, что под водой, над нами метров 5 было воды. Можете себе представить? Над нами вот берег Игумнова слобода, вот был берег Казанки. То есть мы сейчас как бы под водой находимся, понимаете, в чем дело. И да, вот здесь вот у улицы современной Адмиралтейской суда-то и швартовались. Вот, насколько я знаю, здесь до 15 дебаркадеров стояло, вдоль Адмиралтейской улицы стояло в весеннюю пору. А вот 1954 год, 3 пристани, и все равно ближнее устье работало. Почему ближнее устье? Потому что рядом с городом, то есть вот 100 метров и Адмиралтейская слобода. К июню месяцу вода начинала потихоньку отступать, уходить, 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 уходить. И уже к июлю Казанка представляла собой то, что мы видим сейчас. То есть это была, по сути дела, обычная небольшая речушка, 50-70 метров шириной и достаточно с быстрым течением была эта речушка. Все, здесь, конечно, швартоваться пароходом было невозможно. И когда вода только начинала уходить, буксирные пароходы, эти дебаркадеры, эти пристани по Казанке утаскивали на Волгу. Это вот как раз туда, в ту сторону, это как раз туда, в то самое место, которое вот буквально 2 недели назад стало паломничеством настоящим наших казанцев, да, когда обнажилась дорога на Дальнее Устье. И вот тот этот момент, Вот тот, значит, берег Волги, что находился напротив острова Маркиз, и назывался Дальним Устьем. Заманында Казансу тамагындагы пристаньнар Бакылдый яры буйлап 3 километрга сузылган булалар. Шәһәрдән читтә булсалар да, тормыш кайнап торган, аерым бистә булып яшәгән әнә шул күмер, тоз, нефть, паром пристаньнарына бара торган дамба бу елны бар халыкны шаккаттырды да инде. Вот то, что вскрылось, это немножко другое. Это при губернаторе Сергее Дьяченко от вокзала пустили дамбу напрямую к Дальнему Устью. То есть не объезжать, посчитайте, Кировская дамба, да, Клары Цеткин, Казанка. От вокзала получается не 10 километров, а 4, а то и 3,5. И вот эту прямую, как стрелу, дорогу, так называемую новую дамбу, ее строили в канун открытия вокзала. Это где-то 1892-96 год. Строили ее. Ну, булыжная дамба. Она выходила в створ улицы Посадская, нынешняя Тазигизата улица. Это вот где хлебзавод номер 1, вот там она начиналась, пересекала она Стекольный скит, это вот поселок Речников, этот пляж Локомотив, да, пересекала и напрямую, значит, шла на Дальнее Устье. В 1928 году параллельно дамбе была проложена железнодорожная магистраль, портовая ветка, так называемая. Или еще ее называли Устинская ветка. Ее следы тоже, вот я лично зафиксировал, то есть шпалы остались от нее, кое-где, значит, костыли можно увидеть, но рельсов нет. То есть рельсы, видать, ободрали в канун затопления Куйбышевского моря. Сусаклагыч төзелеше Казан тирәсен танымаслык итеп үзгәртә. Элек Казан белән Идел арасында 4 километр киңлектәге болынлык булса, су күтәрелгәч, Идел дулкыннары Казан кирмәненә үк килеп җитә. Әллә ни зур югалту дип тә әйтеп булмый. Бу болыннар гел сазлыкланып тору сәбәпле, алар барыбер төзелеш өчен яраксыз булганнар. Ә менә су кирәкле урыннарга үрмәләмәсен өчен Казансу елгасын борырга дигән карар кылына. Киров дамбасы Казансу елгасының Иделгә койган урыны. Ләкин анысы да шушы Куйбышев сусаклагычы төзелгән чорда барлыкка килгән яңа урын дип әйтик инде, аның дамбасы булган, ләкин Казансу елгасы моннан акмаган. Казансу елгасының кайлардан барганын аэрокадрлардан күрергә мөмкин, алардан күрсәтеп узырбыз һәм элеккеге фотографияләрдән күреп чамаларга мөмкин. Иң уңайлы ориентир булып бу урында менә шушы хәтер билгесе тора. Ул хәзер генә шушылай күпер салып, утрауга кергән кебек керә торган урын булгач та, аның янәшәсендә, аның әйләнәсендә гомумән су булмаган. Шушы 56 елларга кадәр. Казансу елгасы исә шушы хәтер билгесенең артыннанрак хәзерге Адмиралтейство бистәсенә таба тар гына бер инеш дисән, инеш түгел инде, тар гына бер елга булып ага торган булган. Бу сусаклагыч төзелгән чорда Казансу елгасын боралар, аның менә элеккеге үзәнен плотина итеп каплап куеп, аны инде менә шушыннан гына кертеп җибәрәләр. Ләкин Казансу елгасының иске үзәне, иске ярлары бүгенге көндә дә бар, аларны шулай ук күреп узарга мөмкин. Елганың бу өлеше агымсыз калу аның табигатенә дә зур зыян сала. Бу бистәдә яшәүчеләрнең тормышын да кискен үзгәртә. Елга белән көн күргән бистәне агымсусыз калдыру кайтавазын әле бүген дә күрергә мөмкин. После того, как русло было отсечено, она, естественно, стала очень семимильными шагами загрязняться. Это так называемая гнилая казанка, или тухлая казанка ее даже называли. Она стремительно стала загрязняться. Судите сами, до революции сюда сливали все, кому не лень. Алафузовское предприятие, льнокомбинат, сливал сюда, значит, предприятие кожевенное и, значит, льнопрядильное, оно требует колоссального количества воды. И все это уходило. Не забудьте про пороховой завод, который здесь вот буквально до него, вот Зилантов монастырь, макушка виднеется, вот пороховой завод. То же самое. Десятки было более мелких предприятий, о которых я говорить не буду. Ее отсекли, а предприятия продолжали свое грязное дело. И то есть буквально вот еще в советские годы я прекрасно помню, что здесь творилось. Здесь запах шел аммиака страшный, сероводорода. Подойти только смельчаки сюда отваживались. А была совершенно мертвая, даже травы не было. Настолько было все выжжено буквально, что здесь коктейль какой был химический, совершенно непонятно, да? И оказалось, как я уже сказал, захолустьем. Начали строить гаражные кооперативы, здесь все такое прочее, и превратилось, по сути дела, в помойку. Казансу елгасының иске үзәне турында сөйләгән вакытта, аның ул вакытта, ул заманда шәһәр тормышында нинди зур роль уйнаганын чамалар өчен Гладилов урамына килү дә җитә. Бу урам буенча урнашкан менә бу элеккеге биналар, алар барысы да сәнәгать предприятиеләре биналары булып торалар. Казансу елгасының элеккеге үзәне нәкъ тә менә шушы урам буйлап аккан, дөресрәге инде ул бераз гына эчтәрәк, моннан инде 100 метр гына ераклыкта булган. Арткы фонда хәзер менә күрергә мөмкин, аркылыга йөреп тора машиналар, менә анда биек булып агачлар үсеп утырган урын, ул беренче дамба, ул Казансу елгасының үзәнен, элеккеге үзәнен буып куйган дамба булып тора. 18 гасырда Казанның бу өлешенең тормышы кискен үзгәрә. Чөнки бу якта, нәкъ тә инде шушы Казансу елгасына таянып, дары заводын эшләп куялар. Һәм шул вакыттан бу инде сәнәгать үзәге буларак үсә башлаган бистә булып тора. Дары заводы тирәсендә дары бистәсе дә үсеп чыга, биналар, йортлар арта. Ә инде 19 гасырда бу як, шушы сәнәгать районы тулысы белән диярлек Алафузов кулына күчә, һәм бу инде Гладилов урамындагы царь и бог дип әйтик инде, иң төп кеше, хуҗа кеше ул Алафузов була. Данлыклы фамилия, данлыклы мануфактурачы. Аның инде кем икәнлеген аңлатып торуны кирәк санамыйм. Ләкин менә шушы гөрләп эшләп килгән, кайдадыр бакырдан әйберләр койган, кайдадыр күнчеләр эшләгән бик күп сандагы предприятиеләр биредәге 1957 елда менә шушы дамба төзелгәннән соң, Казансу бикләнгәннән соң, алар сусыз калалар. Бу инде беренчедән эшләү өчен дигән судан мәхрүм булалар, икенчедән чимал кертергә һәм товар чыгарырга дигән су юлыннан да мәхрүм калалар. Шул вакыттан башлап инде Казансуның иске үзәне сазлыкка әйләнә. Ә бу тирәләр, мондагы предприятиеләр ташландык хәлгә килә башлый дип әйтсәк тә була инде. Һәм шул вакыттан бирле калган инде ул биналар, аларның кайсы берсе бүгенге көндә реставрацияләнгән, яшәп киләләр, сәүдәгәр йортлары булганнары дип әйтик инде, шул мануфактурачылар йортлары булганнары. Ләкин бу якны инде 57 елдан башлап, Куйбышев сусаклагычы төзелгән вакыттан башлап, инде андый үзәк дип әйтеп булмый. Бөтен Татарстан турында дәшмичә, бары тик Казан шәһәрендә барган үзгәрешләрне генә санасаң да таң калырлык. Шәһәр янындагы су астында калачак кечкенә бистәләрдән халык күчерелә, канализация, элеккеге юллар үзгәртеп корыла. Дистәләрчә мең кеше Казанны, Татарстанны Иделгә якынайту, су буйлап йөк ташуны камилләштерү максаты белән тир түгә. А Адмиралтейская слобода потихоньку сделалась городским захолустьем, когда отсюда, между прочим, убрали порт, ну, весенний пусть. А ведь здесь ходили, вот чуть-чуть повыше ярусом, ходили трамваи Волгопроломной линии, здесь ходили. Здесь у нас были, значит, помимо трамваев, что еще здесь было? Ну, здесь вот недалеко, как раз мы находимся в 50 метрах от того места, где стояла знаменитая Екатеринская галера «Тверь». И вот очень интересная штука. Это уникальное сооружение, по сути дела, стало жертвой вот этих работ по сооружению гидротехнических сооружений Куйбышевского гидроузла. Дело в том, что работы по... Ну, сами знаете нашу страну, у нас все в авральном режиме. Последние работы по освобождению затопляемой территории велись в такой суматохе и спешке, что это привело к... Ну, у семьи нянек дитя без глаза. Это привело к тому, что была снята охрана с ангара, в котором хранилась эта галера. И в октябре 1956 года, за считанные месяцы до подъема воды, эта галера сгорела от детской шалости. То есть просто-напросто дети баловались, лазили по этому ангару, видать, со спичками, все, дерево сухое, она сгорела. Вот такая история. Без Казанны хәзерге кыяфәтендә яратсак та, аның элеккеге рәвеше дә әкияти матур булган. Иң борынгы монастырьларның берсе булган Зилант монастырена гына күз салыгыз. Мәһабәт диварлар, тау итәгендә Казансуда урнашкан кечкенә пристаньнар, күперләр. Кызганыч, бүген биредә андый ачык манзара юк инде. Кадерле дуслар, иң беренче чиратта шунысын әйтеп узабыз. Менә бу күперне бикләп тора торган коймага бер дә юкка гына проход запрещен дигән язу эленмәгән. Бу күпергә керү тыела. Шул исәптән җәяүлеләргә дә. Әлеге күпер 1960 елдан бирле авария хәлендә дип санала, в аварийном состоянии, һәм 2009 елдан бирегә хәтта җәяүлеләргә дә керергә ярамый. Зинһар өчен, без керде дип, Казанның тарихи урыннарын, матур урыннарын күрәбез дип, бигрәк тә инде балаларыгызны күтәреп, монда килеп бу коймалардан үрмәли күрмәгез. Аның инде җимерелгән урыннары хәзерге көндә дә күренеп тора. Безнең монда керүне шуның белән генә аклап була. Әлеге Горбатый мост инде бу, бөкре күпердән ачыла торган менә шушындый хозурлыкны без сезгә бүтән бер генә ноктадан да күрсәтә алмаячакбыз. Иң беренче чиратта әлеге күпердән күренеп тора хәтер билгесе, Киров дамбасына, Казансу елгасына, Кирмәнгә таба манзара ачыла. Миннән уң якта ул Зилантов монастырь, Елантау күренеп тора, бик матур булып, һәм инде безнең монда килүнең тагын бер төп сәбәбе дип әйтсәк тә була, шушы күпер астында ята Казансуның иске үзәне. Аның Казанның нинди матур һәм тарихи өлешләрен әйләнеп, кочаклап узганлыгын элек менә шушы ноктадан бик яхшы чамаларга һәм аңларга, күз алдына китерергә була дип саныйм. Күпернең үзенә килсәк, бу инде манзара өчен генә килмәдек монда. Бу бөкре күпер шулай ук инде Казан шәһәренең үзенә күрә легендар объекты дип әйтсәк тә була. Аны 1930 елда төзеп тапшыралар. Бик озак төзелә ул, чөнки аның бик күп проблемалары чыга. Төзелгән вакытта ук ул инде каккан субайлары утыруы аркасында аны озак вакыт бер төрле тиешле халәткә китерә алмыйча азаплана төзүчеләр. 30 елда ниһаять тапшыралар. Ләкин аннан соң да бу инде проблемалар тукталмый. Башта җәяүлеләр, аннан соң атлар йөри башлый биредә, машиналарны кертәләр һәм ниһаять инде булды бугай, нык тора бугай дигән вакытта трамвай да җибәреп карыйлар, рельслар салып шушы күпер өстеннән. 5 номерлы трамвай була ул. Ләкин менә шул трамвай йөри башлаганнанмы, әллә бу Казансу елгасының тирәләре сазлыклы булу аркасындамы, күпер яңадан утыра. Һәм трамвайда килгән кешеләр бер трамвай белән күпернең бер ягына кадәр киләләр дә, аннан төшеп, җәяүләп икенче ягына чыгып, аннан икенче трамвайга утырып китеп тә йөриләр әле күпмедер вакыт. Ләкин 1937 елда трамвай йөрүе биредән, бу күпердән инде бөтенләй дә туктатыла. Ә бу күперне төзүдә, аның эшләнешендә катнашкан инженерларны, инде җаваплы кешеләрне күбесен репрессия корбаннары итеп салкын якларга да озаталар әле. Менә шундый күпернең язмышы да, аны төзегән кешеләрнең язмышы да шулай аянычлы хәлгә килеп җитә ул вакытта. Әлеге күперне юкка гына 60 елларда аварийный дип ябып куймаганнар. Сусаклагыч төзелгәннән соң ул елга аша түгел, сазлык аша чыга торган кирәксез күпергә әверелә. Шулай да аны бүгенге көнгә кадәр сүтмичә саклыйлар. Һәм киләчәктә Адмиралтейство бистәсен төзекләндерү эшләре белән бергә әлеге тарихи объект та яңартылыр дигән өмет бар. 4 октября 1956 года перегрузочные работы на Дальнем устье были прекращены, и началась эвакуация дебаркадеров уже не сюда, а в портовый бассейн на территорию современного речного порта. Его, получается, тоже подготовили Его, заранее? конечно. 8-метровой глубины портовый бассейн был вырыт за 4 года. Тогда же было 5 километров причальной стенки сдано. 5 километров причальной стенки сдано. И все это ждало своего часа. И в канун, значит, подъема воды все уже, то есть они дебаркадеры туда перетащили, и порт начал работать в том месте, где мы его знаем сейчас. Первоначально, вот снимки Семена Фридланда есть, 57 года, мы видим на этих снимках голое поле, никаких портовых сооружений, только стоят дебаркадеры, то есть портовые сооружения были построены уже задним числом, то есть позже гораздо. Куйбышев сусаклагычының зыяны да булмый түгел. Татарстанның 200 мең гектар болыннары су астында кала. Моннан тыш, авыллар, тарихи һәм археология һәйкәлләре, зиратларны су басу бик күп әдәби әсәрләрдә тасвирланган йөрәк әрнеткеч вакыйга. Һәр уңайлыкның үз бәясе була шул. Шулай да уңай үзгәрешләрне дә әйтми калу ярамый. Плюс, огромный плюс, и, наверное, самый большой плюс, это то, что Казань перестала страдать от наводнений. Все полуокружие нашего центра города оказалось защищенным защитными сооружениями. 22,5 километра было построено дамб защитных. И, наконец, Казань была спасена от наводнений. А наводнения были бедствием настоящим нашего города, настоящим бедствием. То есть вспомнить хотя бы наводнение знаменитое 26 года, когда были снесены, по сути дела, все наши дамбы, в том числе Адмиралтейская дамба были снесены. Пострадали десятки предприятий. И прекрасно вы, наверное, видите, что на снимках того же Бренинга плывет и Суконная Слобода, плывет и улица Современная Петербургская, и много чего еще. Были затоплены комбинат «Спартак», меховое объединение, да, и много чего другого было. Теперь Казань оказалась защищенной от наводнений. У нас вот мы сейчас проехали, насосные станции, работают 7 насосных станций, 7 насосных станций, которые ежедневно и ежечасно откачивают излишки воды. Как это устроено? Это вот у нас историческая излучик на Казанке, которая оказалась отсечена от основного русла, она превратилась в естественный дренажный водоем. Естественный дрен. То есть вот сейчас вы заметили течение, да? Течение. Это, значит, талые воды, весна, весна. Сюда все с окружающих возвышенностей стекает. Когда уровень воды превышает определенный предел, включаются насосы и выбрасывают за дамбу излишки воды. То же самое дренажный водоем у Дворца земледелия. Он связан непосредственно с протокой Булак. Булак тоже превратился, как и система озер Кабан, в естественный дренажный водоем. То же самое с гор, с Аметьевских, с Калугиных гор стекают вешние воды. Дожди, уровень воды в Булаке, в Кабане повышается. Включаются насосы и через дамбу выбрасывают излишки воды. То есть Казань стала защищенной от наводнений. Кстати говоря, именно это обстоятельство, мало кто об этом говорил, и позволило построить у нас метро. Если бы не было защитных сооружений, говорить о строительстве метро в Казани было бы совершенно нонсенс. Сами понимаете, коль скоро она каждый год плыла, по сути дела. Это плюсы. Булганны бетерү бик җиңел шул. 50 еллардагы кискен үзгәрешләрдән соң башкалабызның иң матур урыннарының берсе ташландык хәлгә килә. Складлар, иске цехлар, гаражлар йомгагына әверелә. Казансуның иске үзәне җайлап чистартылса да, Адмиралтейство бистәсен төзекләндерүнең берничә проекты әзер булса да, бу бик зур күләмле һәм зур чыгымлы эш. Ләкин кирәкле эш. Сүз башым бит Шүрәле дигәндәй, без бүгенге тапшыруыбызны Идел суы кискен кимегәннән соң ачылган борынгы юлдан башлаган идек бит. Әлбәттә, тарихчылар өчен әлеге юлның барлыгы, аның шушы урында икәнлеге бөтенләй дә сенсация түгел. Аның 1891 елда төзелгән дамба икәнлеге дә һәм шушы Таҗи Гыйззәт урамыннан, менә шушы хәзерге Таҗи Гыйззәт урамыннан, шушы урыннан башланып Иделгә таба кереп киткәнлеге дә бик яхшы билгеле һәм ул элеккеге карталарда, документларда яхшы күренә. Хикмәт шунда, бу ел әлеге юл яз көнендә ачылды, яз ахырында, табигатьнең матурайган вакытында һәм су буена ял итәргә җыелган халык аны күреп алып, шундый шау-шу күтәрде. Әгәр дә инде сез, һай, инде яңадан су күтәрелде, бу юлны күрмичә калдым дип борчыласыз икән, сабыр итегез, ул ел саен кара көздә ачыла һәм аны күрү мөмкинлеге ел саен диярлек бар. Инде ул вакытта җирнең дә катыра башлаган вакыты була һәм инде шушы ярым утрау буенча ул юлга керүе дә күпкә җиңеләя. Халык хәтере бик кыска икән шул. Бу су астында калган юл гына түгел, Җиләк бистәсе кебек тулы бистәләр дә агачлыкка күмелеп бик тиз онытыла бара икән. Әгәр дә тарихчылар мондый сәхифәләрне искә төшереп тормаса, аларның бөтенләй дә югалуларын, тарихсыз калуларын көт тә тор. Әле Бу безнең тапшыруларыбызның Казан бистәләренә, Казанның тарихына багышланган тапшыруларыбызның беренчесе генә. Дәвамлы булыр. Инде бераздан бүтән тапшыруларда без әле төрле бистәләр тарихына яңадан әйләнеп кайтырбыз. Әлегә сау булыгыз. Без татарлар, кайсы гына илдә яшәсәк тә, безнең уртак ватаныбыз Татарстан! Аның башкаласы Казаныбыз бар! 100 еллык бәйрәмең белән, Татарстан! У Аллаха есть прекрасные имена, и обращаясь к нему, используйте их, сказано в Коране. Мусульманский магазин предлагает вам заказать и получить прекрасные, покрытые золотом и украшенные кристаллами кулоны. Кулон с самым великим именем Аллаха. Одев его, вы можете обращаться к нему в молитвах. Имя Аллаха всегда будет с вами. Кулон «Золотой Коран» выполнен в виде покрытой золотым узором Корана, священной книги мусульман. Оденьте его как божественное руководство и в знак того, что вы следуете законам Корана. Кулоны выполнены на ювелирном заводе в России, и вы можете заказать их по номеру на экране. Часть средств пойдет бедным и неимущим. А вы и ваши близкие последуете словам пророка. Кто запомнит имена Аллаха, попадет в рай. Кулон «Великое имя Аллаха» и кулон «Золотой Коран». Звоните и заказывайте по номеру на экране. Приготовление домашней еды отнимает уйму сил? Возьмите себе в помощники молнию. Для электрического измельчителя «Молния» нет невыполнимых задач. Нарезайте, измельчайте, взбивайте и перемалывайте овощи, фрукты, сыр, мясо, кофейные зерна и даже лед. Смело закладывайте сразу все необходимые ингредиенты целиком. Несколько мгновений, и они уже идеально нарезаны и перемешаны. А специальные ножи-насадки из сверхкачественной нержавеющей стали и супермощный мотор обеспечивают ему молниеносную скорость работы. Готовьте супы, салаты, соусы, детское питание, десерты и даже коктейли. Одним нажатием кнопки. Хотите всегда все успевать? Возьмите себе в помощники молнию. Звоните и заказывайте многофункциональный электрический измельчитель «Молния» по супер цене. Всего за 1699 рублей. Звоните скорее, предложение ограничено. Звонок бесплатный даже с мобильных телефонов. Язмыш, язмыш. Бәхетлеме ул, бәхетсезме, ул һәркемнең үзенеке. Еллар узгач, артыңа борылып караганда, үткән юлларың, язмышың өчен йөзең кызармаслык була икән. Димәк, үткән юлларың, яшәгән елларың бушка гына булмаган. Һәм безнең тапшыруыбыз да әнә шул хакта. Кунак кәнәфиендә бүген Татарстанның ат казанган артисты, күренекле актер Шамил Бариев утырган булыр иде. Әлеге дә баягы язмыш. Әллә ялгышмы? Ләкин ничек кенә булмасын, фаныйлыкның үз кануны. Кыска гына гомере эчендә татар театры тамашачылар күңелендә тирән эз калдырган шәхеснең язмышы күпләр өчен сер, табышмак. Һәм әлеге табышмакка ачыклык кертү өчен, күп кенә имеш-мимеш гайбәтләргә чик куяр өчен бүген без кунакка Шамил Бариевның кызы, Татарстанның ат казанган артисты Айгөл Бариеваны чакырдык. Шамил Бариев, актер, педагог, режиссер. Саба районының Олы Артыш авылында укытучылар гаиләсендә дөньяга килә. Бала чактан ук мәктәп тормышында актив катнаша, спектакльләр, концертлар аннан башка узмый. Мәктәпне тәмамлагач, Шамил Бариев Ленинградның музыка һәм кинематография институтына укырга керә. Дипломлы белгечне Камал театрына биш куллап алалар. Озын буйлы, чибәр, гитарада оста уйнаучы егет тиз арада тамашачы мәхәббәтен яулый. Театрда әйдәп баручы рольләрне башкара. Матур гаилә кора. Дуслары аны бүген дә гаилә җанлы, якты кеше иде дип искә ала. Сәлам, Айгөл. Син дип дәшсәм, син каршы түгелдер. Без инде синең белән күптән аралашабыз, бер-беребезне беләбез. Син ризадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, Замирә. Исәнмесез. Шамил абый, без яраткан артист Шамил Бариев. Урамда 2018 нче ел. Аңа ничә яшь булган булыр иде бүген? Әтигә быел 14 ноябрьдә 68 яшь тулган булыр иде. Ничә яшьтә ташлап китте инде ул бу дөньяны? 24 ел элек, 1994 елында, 11 мартта булды бит инде бу хәл. Һәм ул вакытта әтигә 43 яшь булган иде. 43 яшь. Җир җимертеп яши торган, иҗат итә торган чор. 68 яшьлек Шамил Бариев нинди булыр иде? Ой, Зәмирә, аның турында әйтү миңа бик авыр, ләкин мин хәзер әтине бары тик дәү әти буларак кына күрәм. Менә хәзер мин аны бары тик дәү әти буларак күрер идем. Танылган артист буларак та түгел. Чөнки ул инде үзен 43 яшендә үк танылган артист, режиссер, педагог булып күрсәтте. Ләкин менә нәкъ үзен дәү әти буларак, һәм мин иманым камил, 100 процент беләм, аның кебек дәү әти Ну, һәрбер, әлбәттә инде, һәрбер онык өчен дәү әти инде ул бердәнбер дәү әти, дәү әни. Ләкин менә әти бит ул бөтен балаларын да яратадыр. Балалар да аны яратадыр. Менә э, сез аны күрсәгез, гастрольләрдә, сәхнә артында балалар, балалар урап аладыр. Берәр нинди авылга кайтсак без, балалар чабып бөтен урамнан, ул аларны ничектер үзе янына җыеп, нәрсәләр сөйлидер инде ул аларга, нәрсә, нәрсәләр, ниндидер уеннар уйнатып, ләкин ул балаларны бик нык ярата иде. Һәм менә шул, нәкъ менә шул дәү әти, дәү әни минем балаларыма җитми. Нык җитми. Чөнки мин беләм, де, минем әти аларга бихисап бик күп әйбер биргән булыр иде. Тәрбия ягыннан да, тормышка карата да һәм менә әйтеп бетерә алмыйм инде мин. Мин, мин шуның хәтле бирә алмыйм үз балаларыма. Зур югалту, әлбәттә, оныклар өчен. Һәм гомумән зур югалту театр өчен дә. Син бүгенге көндә театрга еш йөрисең. Камал театры синең өчен ул икенче йорт кебек, син анда бала чагың үткән, андагы актерлар белән бәйле синең хатирәләрең, күбесе сиңа үз баласыдай якын итеп карыйдыр. Һәм спектакль караганда синдә шундый уйлар киләме? Бу спектакльдә менә бу рольне әти болайрак уйнар иде. Син аны күрәсең, менә шундый спектакльләргә образларга куеп караганың бармы әтиеңне? Юк. Юк. Беркайчан да андый уй тума, туган юк иде һәм чөнки әти э, һәрбер уйнаган роле, гомумән, э, беләсеңме, Зәмирә, мин кечкенәдән үк мин ничектер э, күңелем һәрвакыт ниндидер риза, риза түгел идем мин күңелемдә, чөнки әтигә һәрвакыт нишләптер тискәре рольләрне күбрәк бирделәр. Һәм минем гел ачуым чыга иде, ну нишләп Гел тискәре рольләр бирәләр сиңа, әти, дип, инде минем һәрвакыт өйгә кайткач, ну менә минем сине шундый образда күрәсем килә, ну шулай бит инде, теге романтик герой менә шундый дип. Һәм инде гел ачу чыга, дөресен әйтсәм, һәм ә әтигә күрәсең күбрәк бәлки, белмим бит мин, Зәмирә, мин бит күп әйберне белмим. Чөнки менә хәзерге заманда булсак, мин Шуның хәтле күп әйберне сорар идем әтидән. Мин шуның хәтле күп сөйләшер идем аның белән. Миңа шул җитмәде, әти белән аралашу. Чөнки мин кечкенә вакытта булганда ул гел гастрольдә иде. Усал әти идеме? Юк. Тормышта кырыс идеме ул? Нинди иде ул? Миңа карата усал түгел иде. Ә башкаларга карата кемгә карата усал? Башкаларга карата ул беләсеңме, ул туры сүзле иде. Туры сүзле иде, таләпчән иде. Минем бит э, барганым бар, ул бит әле педагог та иде, театр училищесында укытты. Һәм инде мин бик тә кызыксынып э, барадыр идем аның дәресләренә, шыпырт кына артта утырадыр идем. Эй, кызып китәдер идем, менә кинәт психланып, урыннан торып, нәрсә эшлисез сез, кем шулай эшли инде дип. Мин шыпырт кына әйтәм, ничек болар моңа түзәләр, ә? Ничек шулай була инде? Син аны өйдә андый итеп күз алдына да китермисең. Юк, китерәм. Нишләп ул өйдә дә шулай психланадыр инде? Ничек инде? Әлбәттә. Ә синең алдыңда син чыгарган әтиеңнең әниеңә язган хатлары тапшырылган хатлар китабы. Ул хатларны, ул китапны укысаң, тоташ мәхәббәттән генә торган кебек. Менә Идеаль мәхәббәт. Ул бит мәхәббәт өйләнгәнче булган. Бу бит 5 ел йөрешкән бу мәхәббәт бу хатларда. Яшәгәндә шулай да менә бары кызып китәдер, әйме иде? Бик бик кызып китә, чөнки ул бит э, скорпион иде, э, гороскоп буенча да һәм э, ул бик аннан соң без бөтенебез өчебез дә ут. Әни дә ут йолдызлыгы астында, әти дә, мин дә. Һәм шуңа күрә әти бик Тиз кызып китә һәм бик тиз сүнә. Үпкә тотмый. Үпкә тотмыйдыр, юк. Э, ләкин э, күңелгә бик якын аладыр, бик борчыладыр. Э, но кызса кызадыр инде. Эләгәдер инде безгә дә, әнигә дә, миңа да. Берәр нәрсә теге ни булса. Аныңча булмаса? Канәгатьләндермәсә, мин әле дә хәтерлим, менә минем беренче адымнарым җыр буенча, минем иң беренче остазым әти иде. Һәм һәрбер җырны ул миңа кечкенә спектакль буларак куймакчы иде. Һәм психланадыр инде. Менә иде, әйдә, хәзер репетиция ясыйбыз, әйдә, куй җырыңны дип. Хәзер, давай, менә ничек чыгасың син сәхнәгә, давай, менә шуннан, менә әле дә хәтерлим. Инде мин чыгам. Ну нәрсә? Кем шулай чыга инде? Син бит үз-үзеңә сокланып, менә карагыз, мин нинди матур булып чыгасың сәхнәгә. Ну син бит, син вообще аңлыйсыңмы, син нәрсә турында җыр җырлыйсың? Син җырны, син бит, син бит җыр турында уйларга тиеш, үзең турында түгел, нинди мин матур дип тәти булып чыгарга тиеш. Менә гел ачуланадыр. Менә хәзер дә сабак бит инде ул, димәк, сиңа. Син һәр сәхнәгә чыкканда исеңә төшәме? Әлбәттә, әлбәттә, ул сүзләр минем ан шул вакытта ук настолько кереп калды, сеңеп калды. Әле дә хәтерлим, Кыр казлары җырлы җырын куябыз. Институтка керергә җыенам мин. Һәм инде анда бит инде ике җыр программага өйрәнергә кирәк керер өчен. Һәм менә шул Кыр казлары, бүген таңда күрдем Кыр казларын. Менә әле дә хәтерлим, ничек әти миңа куйды, куйды ул җырны. Кечкенә спектакль кебек куйды ул миңа. Барам-барам чишмәләргә җырлады. Шул көянтәләр асып, менә конкурска әзерләде инде ул мине. Режиссер. Режиссер, режиссер буларак. Һәм миңа ул бик зур сабак иде. Менә бүгенге көнгә хәтле мин менә аны һәрвакыт искә төшереп, үземне ниндидер менә шундый рамкада тотам. Менә теге хыялланып, теге ой, кайвакыт чыгасың бит инде тәти матур булып, үзеңне аннан соң әтинең сүзләре шарт искә төшә дә, и мин сразу үземне нитәм. Кулга аласыз. Кулга алам һәм инде җырның мәгънәсенә төшенергә, җырны җиткезергә тырышам. Менә аның үзенең иҗатына якын килсәк, нәрсә этәргеч була аңа театрга килергә? Гомумән, сөйләгез әле. Туган, үскән, әти-әнисе ничек кабул иткән аны? Чөнки ул заманнарда авыл агайларының ничектер кәмит уйнап йөрүен, ул бит инде артист булды, кәмит уйнау дип кабул иткәннәр. Аны ничек кабул иткәннәр? Баба ничек кабул иткән моны? Һәм гомумән, ул да кызу канлы булгандыр. Безнең дәү әти, ну, мин дәү әтине белмим. Дәү әти шулай ук безнең бик яшь, иртә 50 яшендә китеп барды, әтинең әтисе. Ләкин безнең, минем дәү әти инде укытучы иде, мәктәп директоры. Явлаштау авылында, Саба районында һәм минем дәү әни дә укытучы иде. Һәм алар бик җитди иде, бик мәртәбәле кешеләр. Аларны барысы да ихтирам итә иделәр авылда. Һәм балаларны да алар менә бик шундый тәрбияви шулай үстерделәр. Һәм, әлбәттә инде, безнең нәселдә гомумән бер артист та юк иде, әтинең нәселендә. Һәм инде менә шулай әтинең шулай артистлыкка китүе, әлбәттә, һәрберсенә ул ниндидер шок та булган. Һәм ул вакытта әтигә ничектер менә Алла Тәгалә әйтәләр бит, бала тугач та Алла аның язмышы язылган, тәкъдир уже Аллаһ Тәгалә билгеләгән уже ничек нәрсә булачагын. Һәм менә ул елны Питердан Казанга килделәр җыярга курсны, Казанга. Һәм инде менә бәхеткә каршы әти барды да һәм үтте дә, уйламаганда. Әти ул бик инде менә ничектер сәләтле иде, җырга да, аннан соң ул гитарада да уйнады бит инде. Шуңа күрә аңа ниндидер проблема булмаган шул институтка керү. Бу Камал театры өчен махсус әзерләнгән курс буламы? Ул Камал театрына ничек килеп эләкте? Әйе, алар анда берничә кеше бергә киттеләр инде. Менә Габделфәт Шәрәфиев мәрхүм инде, шулай ук Илдус Әхмәтҗанов, Луара апа Шакирҗанова, әти. Менә алар берничә кеше инде бер курс белән киттеләр, Питерда укып чыктылар һәм инде монда кире актер булып кайттылар, Камал театрына. Театрда, концертларда, эстрадада, гомумән сәхнәдә, сәнгатьтә артистлар арасында барыбер ниндидер бер берсенең берсе белән ярышу, көнчеллек, кызыгу дигән әйбер бар. Бигрәк тә театр турындагы язмаларны укысаң да, истәлекләрен артистларның да укысаң, ниндидер роль өчен барыбер көрәшү дигән әйбер барып бар ул. Ул мине гафу итсеннәр, мин беркемне дә яманлап әйтергә теләмим, ләкин ул әйбер ул язылмаган закон. Ул кеше бит ул, җан бит ул. Менә шушы әйбер Шамил абый аңа ничек карыйдыр иде? Бар идеме аның көндәшләре? Бар идеме аның дошманнары? Әлбәттә, бар иде. Һәрбер артистның бар көндәшләре. Әтинең генә түгел, мин, минем иманым камил, һәрбер, һәрбер артистның көндәшләре бар. Һәм инде хәтта безнең татар эстрадасында да нәкъ шулай ук. Бу яшерә, яшерә торган әйбер түгел, ләкин әти бик авыр кичерәдер дөрессезлекне. Менә гаделсезлекне. Гаделсезлекне, әйе. Һәм инде менә әле дә хәтерлим, шулай ук кайтып керәдер өйгә, әйме? Кухняда алар миңа күрсәтергә тырышмыйдыр иләр инде. Әни белән кухняда бикләнеп, һәм инде ул менә бик авыр кичереп, Гөлфия, ну әйт әле миңа, ну менә нишләп, ну нишләп шулай барысы да менә несправедливо, несправедливо дип. Менә шулай итеп, әле дә колагымда яңгырый шул сүзләре. Стена аша. Әйе, стена аша. Һәм элек бит, беләсезме, элек шундый ни иде, ике состав. Ул хәзер дә бар бугай инде, ләкин ул хәзер әзрәк. Мин менә шулай карыйм бит инде спектакльләрне. Ләкин элек ул һәрбер спектакльдә ике, хәтта өч состав бар иде. Һәм ничектер менә беренче состав ул ничектер теге менә премьераларда, теге зур фестивальләргә җибәрәдерләр, теге зур теге элиталар карарга килгәндә, ну, беренче составта уйнау ул дәрәҗәле иде. Икенче состав инде ул теге менә алмашка. Алмашка тишекләрне ябыр өчен кебегрәк мин шулай кабул итәдер идем инде әтинең сөйләүләре буенча. Һәм ничектер аны гел менә шул икенче составка куядыр иләр һәрвакыт. Аны бик авыр кичергән. Ул аны бик авыр кичерә. Ну, әлбәттә, аны һәрбер артист авыр кичерә инде. Ул бит инде ну, һәрбер артист тели инде беренче составта булырга. Һәм ул менә шуны бик авыр кичерәдер, кайтадыр, менә нишләп шулай, нишләп шулай дип. Һәм Андый ситуацияләр күп булгандыр инде, Зәмирә. Ул бит инде аннары соң барысын да ир, ир кеше буларак сөйләп, сөйләмидер иде. Ул барысын да эчендә тотадыр. Җыеп барадыр, барадыр, барадыр. Һәм инде менә юкка гына бу инсульт булмады бит инде 43 яшендә. Чөнки аннары соң яшерен батырын түгел инде, әлбәттә инде ул вакытта Совет заманында бик күп кеше эчәдер. Аны, аны бит инде ул яшерә торган әйбер түгел. Һәм мин инде аны ниндидер чарасызлык дип әйтер идем дә инде. Һәм менә шушы гаделсезлекне басар өченме инде. Менә ул бит белән. Аннары иҗат кешеләре алар слабый кешеләр дип әйтер идем мин аларны. Чөнки аларны Аларның күңелләре йомшак, күңелләре йомшак, әйе. Һәм менә шушы йөрәк әрнүләрне басар өчен хәмер. Менә шул юлга басалар. Аннары соң тагы бер як бар, Зәмирә. Шул ук көнләшүче, без аларны әйтик инде, дуслары. Әйе. Көнләшүеннән Жюри менә шундый юлга бастыралар. Этәрәләр, этәләр. Этәләр иде. Ә дус булган булып, хәленә кереп сыйлыйлар. Әйе. Һәм мин менә хәзер замана үзгәрде. Мин бит инде барыбер карыйм, аннары соң менә теге күзәтәм. Аллага шөкер. Хәзер андый әйбердән китәбез без. Хәзер ул совет заманында бит бик күп салгадылар. Әйе. Эчтеләр. Менә хәтерлисеңме? Бер чор. Ул бит менә шундый чор иде ул. Чор иде. Чор иде, бер чор. Ул бит чир иде. Ул безнең илнең чире иде. Чир иде. Һәм менә шул бетерде дә. Күпме талантлы кешеләрне шул чир бетерде. Һәм без коткара алмадык ул. Менә без дә нәкъ шулай ук әтине коткара алмадык. Шуңа күрә хәмер корбаны күпмедер дәрәҗәдә. Әйе. Менә әти үлгәннән соң бик күп артистларга шок булды. Шулаймы? Һәм шуннан соң бик күп артистлар ташладылар да ул әйберне. Ул ниндидер менә сабак булды, дәрес булды. Чөнки дөрестән дә бит ул бит менә барысы да сәламәтлек бит, ул бит барыбер бөтенесе сәламәтлеккә килеп терәлә ахыргы чиктә. Ә аны яратучылар, менә театрда, Шул ук институтта, кайда ул сабаклар биргән, дуслары, менә чын дуслары, алар турында нәрсә әйтә аласың? Андыйлар, алар, андыйлар да булгандыр бит? Әлбәттә, әлбәттә. Бүген дә аны сагынып, яратып искә алучылар. Гомумән, бүгенге көнгә хәтле кая гына барсам, концертлар белән кая гына барсам, Әллә нинди, әллә нинди читтә урнашкан авылларга барсам, барсам да, бер-ике кеше булса да килеп, әтине искә ала. Һәрбер җирдә. Менә уйлап кара син, 24 ел үтте бит инде. Ә ул һаман да кешеләрнең күңелендә, йөрәгендә. Күңелендә. Чөнки әти ихлас иде. Ул ясалма түгел иде. Ихлас кеше нинди генә һөнәрдә булса да, артист булсынмы ул, врач булсынмы ул, люб, укытучы булсынмы ул, ихлас кеше ул һәрвакыт кешенең күңелендә кала. Ул ихлас кеше, ул бит ачык та, ул бит начарын да, яхшысын да үзенә сеңдерә дә, ихлас кеше. Ихлас кеше ул ясалма түгел һәм башка кеше аны сизә. Менә әти ул ихлас иде. Ачуланса ул ачуланадыр, я. Ачуланмаса ул ачуланмый. Ләкин э, гомумән әтине мин менә минем беркайчан да ишеткәнем юк, ул кемдер турында начар сүз сөйләгәне. Менә әтинең шундый ягы бар иде. Гомумән ул гайбәт сөйләргә яратмыйдыр. Өйгә кайтып, кемдер турында кемнедер яманлап утырмыйдыр ул беркайчан да. Менә ул сөйләргә юл да куймагандыр. Сөйләргә юл да куймаган. Менә ничектер ул аны игътибар, гомумән ул бит эшкә чумган иде, Зәмирә. Менә мин хәтерләмим, менә мин вообще әтине бик сирәк күрәдер идем өйдә. Ул кайтып керәдер, хоп-хоп ашыйдыр иде, на ходу. И так, мин киттем репетициягә, репетициядән кайта да, ашый да, элек бит машиналар да юк. Барысы да транспортта, җәяү чаба. Аннан соң чаба да, так, минем радиода запись тапшыру. Радиога чаба, так, радиодан соң мин чабам училищеда. Училищеда укыта да, училищедан, так, мине телевидениегә чакырдылар, анда съемка, э, кино төшерәбез. Туктаусыз, туктаусыз. Аннары Яшәргә ашыкмады микән ул? Ашыкты. Ашыкты. Ул яшәргә ашыкты. Өлгерергә тырышкандыр. Өлгерергә тырышты бөтен җирдә, яшәргә ашыкты. Гомумән, ашыгып, менә юкка гына бит аның яраткан, иң яраткан җыры Ашыгулар ялгышуга илтә иде. Һәм аның соңгы язмасы да Өйдә мин пианида уйныйм, ул җырлый. Менә нәкъ шул җыр. Ашыгулар ялгышуга илтә, ашыгырга никтер яратты. Ялгышларым буран, йөгерә-йөгерә кереп адашты. Дөрестән дә менә ул җыр аның турында. Ашыгырга яратты һәм менә ул бит җырга килгәндә дә җырлыйдыр иде бит. Һәм мин хәтерлим, шундый чорлар бар иде безнең. Мин унынчы класста укыйдыр идем. Хәлим абый Җәләлов, әтием, ә Әхтәм абый Каримов, баянчы, әни, без биш кеше гастрольгә чыгып китәдер идек авылларда. Машинасыз, аппаратурасыз, бернәрсәсез һәм бирәдер 2 сәгатьлек концерт шыгрым тулы заллар белән. Халык киләдер, халык йөридер, гел баянга гына тере концерт, шундый күңелле үтәдер. Бер авылдан икенче авылга без җәяү күчә, күчәдер, менә шулай тәпи-тәпиләп, теге ни туктаса, менә болай итеп голосовать итеп, берсендә, берсендә мәңге онытмыйм. Һә, соңга калабыз. Уже теге икенче авылга соңа калабыз, дигәндә концерт башлана, машина юк, арасы, ну, хайран инде. Җәяү барырга хайран. Машина туктатабыз, бер машина юк. И килә молоковоз, мондый теге сары ни була, шундый молоковозлар. Сөт ташый торган теге. Ха, туктатабыз моны, кая барырга инде? Срочно барырга кирәк бит инде, уже все килеп терәлгән. Безне әни белән утырталар шофер янына. Хәлим абый, Әхтәм абый һәм әти шул Малаковызга менә болай итеп басып, ул бит инде түгәрәк, болай итеп басып, өстенә тотынып, менә шулай итеп килеп керәбез без авылга. Клуб янында уже кеше э, тулган хәзер. Билет алалар касса. Аба, болай итеп артистларның артларын күрсәтеп кергән килгәннәре юк иде әле дип, менә мәңге онытмыйм шуны, беләсеңме. Аннан соң бер концерт менә иде, ут сүнде. Концерт уртасында ут сүнде. Ну, концертны бит инде туктатып булмый. Урамнан зур машина алып килеп, фарларын тәрәзәгә итеп, менә шулай концертны тәмамладык. Бер кеше таралмады. Шуның хәтле сагынам менә мин ул чакларны. Менә Әниең турында сөйләшик әле. Ничек танышалар алар? Гөлфия Шамил тормышында ничек барлыкка килә? Алар 67 нче елда ук, 17 яшь, хорда танышалар. Элек Ленин исемендәге сарай каршында э, София апа Шагиева җитәкчелегендә бердәнбер хор иде. Бик танылган хор иде ул республикада. Һәм менә шушында бик күп кенә шәхесләр шунда таныштылар бер-берсе белән. Һәм әти дә, әни дә нәкъ шунда таныштылар. Ләкин танышып, әти бит инде укырга керә һәм Ленинградка китә. Ленинградка китә. Һәм менә шушында башлана инде аларның язышкан нәкъ менә шушы китапта чыккан мәхәббәт хатлары. Һәм 5 ел буена языштылар алар. Һәм инде ул хатлар барысы да бездә сакланды. Әни инде әтинең хатларын барысын да саклады, әти әнинекен сакламады. Әнинең бер хаты да сакланмады, ләкин ну хатын-кызлар шулай бит инде, без бит инде романтик, һәрберсен саклап. Һәм менә ул хатларны укысаң, Имин Зәмирә, андагы менә ул ихласлык, анда бер сүз дә теге ничектер ясалма түгел, ул әллә каян теге китаптан алынган түгел. Менә күренеп тора, йөрәктән чыккан, чын ихластан чыккан. Ләкин элек бит телефоннар юк иде. Менә алар атна саен язган ул әнигә хат. Атна саен, анда бит даталар белән белән тора, конвертлар белән, конвертларга хәтта саклады бит инде аны әни. Һәм э, хәтта аларның даже теге ачуланышкан, әйткәләшкән чаклары да шул хатларда чагыла. Һәм беләсеңме нәрсә? Әти әнигә үпкәләгән вакытта хатларны русча язадыр. Менә бар шундый хатлар гел рус телендә. И сразу аңлап була, что әһә, болар әйткәләшкәндә. Ачуланышканнар. Ачуланышканнар, бу ачу тотып русча яза дип. Менә бит, шулай ук бу бит хатын-кызга хөрмәтме, ул тәрбияме? Язмыйча тормаган бит. Менә барыбер дә бүгенге замана егетләрне күз алдына китерсәң, үзе килсен диеп, барыбер дә кире борылыр ие, я булмаса үпкәләп йөрер ие. Ә бит язуын туктатмаган, русча булса да язган. Юк, юк, язуын туктатмаган һәм менә ул хатларны укысаң да күренеп тора, әти ничектер менә әтине бик нык яраткан инде. Көнләшә идеме? Көнләшә. Гөлфия апа, театрда артист бит гастрольләргә китә. Әти бик көнче иде. Әти, әни, әни көнче дим. Ә әни юк, әни тыныч иде. Бәлки ул күрсәтмидер иде. Аннары аның холкы да икенче иде. Әни гомумән ул тыныч иде. Чөнки Шамил Бариев ул бит инде Камал театрының берсеннән-берсе сылу, берсеннән-берсе матур, күренекле актрисалар белән бергә уйнагач, көнләшү юк име? Ләкин әти, әйтәм ич, әти әнине беркая да калдырмады үзеннән. Гастрольләргә ияреп бара. Гастрольләрдә бөтен артистлар әтидән көләдер иде. Кем инде теге урманга утын белән бара дип, кем инде шулай эшли дип, әз генә калдыр инде шул Гөлфияңне дип. Ул менә бөтен җирдә әни белән йөри иде. Аннан соң мин тугач, минем белән, хәтта менә бөтен, элек бит гастрольләргә бер айга китәдер иде Зәмирә. Ничек инде бер айга калдырсын инде ул әнине? Элек бит Алматага алар барсалар бер ай торадыр иде, Ташкентка барадыр иде бер ай, Мәскәүгә. Менә Син дә барадыр идең. Мин дә барадыр идем. Минем ул иң бәхетле чорлар, менә беләсең, без анда Бөтен артист балалары барадыр иләр. Без анда дуслашып, менә бөтен шул теге ул моментларны мин һәрвакыт сагынып искә алам. Хәтта менә Мәскәүдә инде хәзер ул гостиница юк, Россия гостиницасында тордык без бер ай буена. Ой, шундый сагынып искә алам. Хәтта менә менә бу китапта бердән-бер хат сакланды, кайчан өйләнешкәч, уже мин тудым. Ул гастрольдән язды. Һәм менә бу китапка ул бердән-бер хат шулай ук керде. Нишләптер теге башка хатлары сакланмады уже өйләнешкәч. Ә менә бу хат сакланды. 22 июльдә 1979 елда язылган бу хат. Бер өзеген генә укысам ярыймы? Әлбәттә. Гөлләрем минем. Әни Гөлфия исемле иде, мин Айгөл. Ул безне Гөлләрем дип йөртәдер. Гөлләрем минем, ни хәлләрдә яшәп ятасыз? Бик-бик каты сагындым инде үзегезне. Килүгә әле бер атна гына вакыт узды, ә миңа бер айдан артык тоела башлады. Гөлем, әллә минем хатны алмагансың, әллә икенче сәбәп белән, ни өчендер синнән җавап юк әле. Бәлки хат озак йөридер. Менә бу хатны тизрәк барсын өчен безнең баш художникка биреп җибәрәм. Ул иртәгә Казанга оча. Яратам бит мин сине, гөлем. Бик нык яратам. Мин хәзер гел шул Ташкент турында гына уйлап йөрим. Исән-сау гына шунда очрашасы.